Казан сөйлей. 16 сағат 10 минут. Татарстан радио сөзінің тапшыларын давам еттірі. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында прозаик һәм драматург Нурихан Фаттахның «Кол Гали» исемле трагедиясе буенча эшләнгән спектакльнең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Марсель Сәлимҗанов, режиссер ярдәмчесе Шакир Харисов, композитор Ринат Еники. Рольләрне башкаралар: Гали, Болгар шагыйре, Ринат Таҗетдин; Уразбәк, Кыпчакларның бурлы руы башлыгы, Һидаят Солтанов; Чәчәк, Уразбәкнең кызы, Дания Нурлы; Инҗибикә, Гөлсем Исангулова; Хаҗибәк, Галинең агасы, Рауил Шәрәфи; Актай, Габдулла Шамуков; Шәмсетдин, Наил Дунай; Инәл-Кам, бурлы руында Динйыла башлыгы, Бари Әшрәпов; Ярмыш, Болгар илчесе, Шамил Бариев; Тукаш, сәүдәгәр, Әнвәр Гобәйдуллин; Күргәш, Хаҗибәкнең өй агасы, Сәлим Мифтах; Бикә, Уразбәкнең хатыны, Рауза Әхмәрова; Беренче качак, Дусил Касыймов; Икенче качак, Габделфәрт Шәрәфи; Чапкын, Роберт Әбелмәмбәтов. Спектакль магнитофон тасмасына 1970 еллар башында язып алынган. Вакыйга Монгол яулары чорында Болгар дәүләтендә һәм Кыпчак далаларында бара. Киіз үй іші. Үй ортасында жер еденде ушақ яна. Ушақ янында Гали утыра. Ул нидер яза. Без тузан бүртігі мәңгілік юлында. Тузанның ғұмыры Газраил кулында. Әйтегез, ни мәгънә дөньяга туудан, билгесез бер тузан бүртігі булудан? Кайгырма, Кол Гали, зарланма язмыштан. Тузаннар 1000 төрле матдәдән яралган. Берәүләр тусалар агачтан, я таштан, башкалар ялкыннан бүленеп таралган. Кайгырма, туганым, зарланма язмыштан. Бик кыска гомерле булсаң да тумыштан. Кызганмы йөзеңне балкып ян, һәм яндыр гасырлар күгендә ялкынлы эз калдыр. Буыннан буынга нәселең таралсын, үтердем аны дип Газраил алдансын. Алдансын. Кешеләр дә, йолдызлар да күрми сине, шагыйрь Гали. Йолдызлар ерак, кешеләр йокыда. Юк, алданма, Гали. Башлаган эшеңне син тамамларга тиеш, тамамларга. Чәчәк керә. Сак кына килеп аттан Галинең күзләрен буа. Кем бу? Инҗе.
Інжі сен ме? Мен інжі түгіл. Мен шешек. Шешек. Сен бұл вақытта? Сен меңа екінші тапқыр інжі деп үндәштің. Кім ол інжі? Шешек. Теңсіз шешек. Güzel шешек. Сеңа недер болған? Не болды сима? Не болғанын мен өзім де білмейм. Көзге ұйқы кірмей, сен біздің бұрлы ырауына келіп қосылғаннан берлі күннің кәмі, түннің тынышлығы қашты. Инәл қам, сені бұзушы, көз бұзушы дей. Инәл қам? Мұсылмандар олар барсыда бұзушылар, көз бұзушылар дей. Кішілеріне, тірліклеріне бұзу үшін түні бойы ошақ яғып, егінден нендейдір яман ішлер ішледе сенің тұруда. Сен шуңа шандың ма? Білмейм, менің өз көзлерім білен көресім келді. Менің көз бұғанды ма? Сенің түні бойы ошақ яғып недір ішлегеніңні? Міне көр. Міне көр. Мен язам. Не язасың? Қисса. Жыру. Алай екен. Нәрсе турында соң сенің жыруың? Батырлар турында ма? Бір-бірсін яратышқан қыз білен егіт турында ма? Менің жыру Юсуф атлы егіт білен Зüleyха атлы қыз турында. Олар яратышалар ма? Яратышалар. Қызы Зüleyха ма? Інжі кім алайса? Інжі ол сеңа ұқшаған бір бұлғар қызы. Сен аны яратасың ма? Мен аны яраттым, шешек. Қойдасың ол бұлғар қызы? Ол иракта. Мұнан бек иракта. Ұпқын ята біздің арада. Сен аны яратасың ма? Қаралы, әйдәлі бұл тұрда сөйләшмейік, шешек. Әлішләп мені гіне суғар екен сұңыл. Суқса екіміз не де? Сен не сөйлесің? Тәмір қаршында менің бір язығында жоқ. Әлішләп менекі бар деп ойлайсың? Мен ойламайм, инәл қамайды. Ол шулай гүл мені яманлаймы не? Ол сені яратмай ғали. Ол сеңа қаршы атамны да қыдырды. Атаң? Уразбәк нәрсәді? Ол да сені үні бітірмей, Харизм ханы Мұхаммед Сұлтан бізді қыпшақларыны қуғаш, соғынақны тоздырғаш. Ол бегірек ташылы сізге мұсылманларға. Мұхаммед Сұлтанның соғынақны тоздыруында менім. Яйса башқа бұлғарларының не қатынашы бар? Мен білмейм, мен бір нәрсе де білмейм, ғали. Олар сені мұсылманларының ешірін жұмшысы деп ойлайлар. Мені сиңа керек болса. Қош симына ғали, тезірек қош. Қыпшақларға қаршы, Уразбәкке қаршы мен біріненді ешіріні шалып бармайым. Шекленелер екен текшірсінлер, сұрашсынлар. Текшіре башлағаш сыңғыла көрмәсін, инәл қамға бір кім қаршы келе алмай, ол сеңа көптен тіш қайры ғали. Білем. Ұшырашқанда ол мені көрмей ұзып кете. Ғали, іштәсің ме? Қошық екеулеп. Мен сенің ғымырлік елдашың болармын. Қарлығашының қанатыдай қашларың бар. Сейлән сыман түзіліп тұрур тішлерің бар. Ефәк сыман йымшақ, дәғи шәшлерің бар. Сені көрсәм тұтлығадыр тілімімді. Балқыр еді бәқіт нұры бұлсақ бірге. Мұхаббәтінің сарайларын құрсақ бірге. Ләкин язмыш аяқшала әр шақ бізге. Не хал етем? Вүждан қошмы янды ішке. Сіз бұлғарлар. Барғызда біліклі, оқымышылы. Яратышу турында сіз әнәнеңдей жырулар шығарасыз. Өзіңіздің көңіліңіз таш кебіп. Тоқталы, шешек. Тоқтайса жоқ. Қараны,
Иртәгә соң була күрмәсен. Сау бул, җылыучы. Мине әле кауга кияүгә бирмәк килиләр. Чәчәк! Чәчәк! Шул ук иеше, Гали ялгыз. Килде керде, тынычлыкны бозды. Кутны алды, татлы шым салды. Бар нәрсәнең асты өскә килде. Күңелемне биләде, алды. Күңелемне биләде, алды. Алды. Иртә таңнан көтү куасың бар. Җитәр, Гали. Ташла эшеңне. Yoldaşlar, kimler sizi gelip göreceğiz? Килеп тә җиттеләрме? Кемнәр? İdelermi? Adашкан юлчыларны төн кунарга китсәң эшче. Кемнәр генә булмасын, сак булырга кирәк. Идәндәге төргәкләр арасыннан кылычын ала. Биленә тагып, озын шапан итәге белән каплап куя. Без юлаучылар, барлыгы 3 кеше арыдык, ачыктык, юлны югалттык. Ишек ачык, түрдән узыгыз, юлаучылар. Йымтар, күңелем иркен. Яхшы кешеләргә учагым ягылды, казаным асулы, яман кешеләргә ут та юк, ит тә юк, яман кешенең юлы читтән узсын. Ишектән бер артлы 3 юлаучы керә. Гали алдында баш ияләр. Без мөселманнарбыз. Безнең күңелебездә яманлык имәс. Түрдән узыгыз, яхшы кунаклар. Илегез имен улсын, тирлек туарларыгыз шук улсын, тук улсын. Безгә монда бурлар җәләүләре булырга тиеш дигәннәр иде. Без инде 3 көн 3 төн киләмез. Икенче көн тамагыбызга бер тагым ризык алганыбыз юк. Атларыбыз арыды, үзебез үләр чиктә. Караңгыда ут күрдек тә килдек менә. Кемнең җәйләве, кемнең ялгыз йорты бу, мәрхәмәтле хуҗа. Сез эзләгән бурлар уның җәйләве булыр бу юлаучы. Мин бурлар уның баш уразбакның көтүчесе Гали Турмын. Гали дисеңме? Син дә мөселманмын. Менә куаныч. Әйе, мөселманмын. Ләкин минем мөселманлыктан кемгә куаныч, кемгә юаныч? Мөселман кешенең динсез кыргый кыпчакның көтүчесе булу күңелсез хәлдер. Миңа чынлап та күңелсез иде. Менә сез килгәч күңелле булып китте. Әйдәгез, узыгыз, утырыгыз, сөйләгез. Каян киләсез, кая барасыз? Ниләр күрдегез, ниләр ишеттегез? Рәхим итегез. Без күргәннәрне сөйләргә сүз җитмәс, Гали туган. Без сөйләгәннәрне тыңларга түземлелегең җитмәс, Гали туган. Без сөйләгәннәрне тыңласаң, күңелең күтәрелер дип әйтеп булмайды. Ярый, кунаклар. Сезнең белән очрашу хөрмәтенә кичкенә генә туй ясап алыйк. Иемдә ни бар, барысы да сезнең алда. Сез сөйләячәк сүзләр күңелсез булганлыктан, Казанда ит җылынганчы күңелләрне кымыз белән күтәрә торыйк. Рәхим итегез. Тәмле телең, яхшы сыйың өчен рәхмәт, хуҗа. Яхшы булуы җиткән. Күз аллары яктырып кетте. Бер науз иткәч күз алларыгыз яктырды, икенче науз иткәч телләрегез шишелсен. Син, Гали туган, безнең телләрне шишәргә ашыкма. Тыныч сәгатьләрең озаккарак сузылсын. Сез юлаучылар бик серле сөйләшәсез. Шулай да кемнәрсез, инде әйтсәгез дә ярыйдыр. Гали, син үзең кем? Мин әйттем, мин Уразбакның көтүчесе Гали Турмын дидем. Анысын ишеттек. Минем уйлавымча син Уразбакның карасы Гали, Болгар ханының Мәликә хатыннан туган төпчеге Гали угылан торырсың. Ой бай, теге батыр Гали әйтәсезме?
Кычкырып сөйләшмәгез. Кай әле. Ишек артында берәрсе юкмы икән? Чапан итәк астыннан кылычын тартып чыгара, серле юлчылар каршысына килеп баса. Чынлап ошол батырмы? Китегез. Әйе, мин Уразбекнең көтүчесе Болгар ханының төпчек углы тормын. Миңа яла яктылар. Атама каршы баш күтәрергә ниятләүдә гаепләп, мине туган илемнән качарга мәҗбүр иттеләр. Минем кемлегемне монда беркем дә белми. Белмәскә тиеш, төшендегезме? Инде әйтегез. Эшегезне бер юлы чавып ташлыйммы? Әллә берәм чапсам да ярармы? Гали углан. Чынмы бу? Шаммыйм, шанасым килми. Я Алла, я Тәңрем, нинди кыямәт көннәре килде безгә. Ак сөякләрнең кадере калмады. Бар дөньяга куллар, кыргыйлар баш булды. Менә мин дә синең кебек туган иленнән, Булгардан качып киткән бәхетсез бер бәндәмен, Гали углан. Казначы Сейфетдин углы Шәмсетдин торырмын. Я, киләле кара. Таныйсыңмы, Гали? Доктор, тукта, Шәмсетдин. Әйе, шул Шәмсетдин. Казна байлыгын үзләштергән дип, минем атама да ялган гаеп тактылар. Атамны яргыламак булдылар. Котылу юлы калмагач, караңгы бер төндә кайыкларга төялдек тә. Беләм. Барысы да истә. Моннан 10 ел чамасы элек булды бу хәлләр. Дөрес, Гали углан. Сез качып киткәннән соң 3-4 ел үткәч, хан сезне аклады бугай. Безне. Барыбызны дамы? Сине дә икенең ахырысы атаңны акламадылар. Я Алла. Я Тәңрем. Шундый зур куаныштан кинәт йөрәгем тукталгандай булды. Мин әле ишетмәгән ирдем. Атам инде күптән җир куенында акласа, аны бары тик Тәңре генә аклар. Икенем шулай ук теге дөньяда. Бу дөньяда бары тик үзем генә калдым, Гали углан. Куанычымның чиге чамасы юк, Гали углан. Булай булгач, әйдәгез әле туйны яңадан башлап ибәрик. Учак янына утырышалар. Яңадан кымыз эчәләр. Утырышыгыз. Ай, рәхмәт. Син, Шәмсетдин, кая юл тотасың? Моңа тиклем кая барырымны үзем дә белми ирдем әле. Хәзер Булгарга, бары тик Булгарга гына. Булгар. Син нинди бәхетле, Шәмсетдин. Карале, Гали углан. Безнең теге Чилмешән яры буендагы 2 катлы таш сарайыбыз әле дә исән микән? Кире кайтарып бирерләр микән? Аплагач күрәсең бирерләр. Әйе, бирмәсләр дә кайгырмыйм. Баш исән булсын, Гали углан. Бу дөньяда шуннан башка бер нәрсә дә кирәкми. Менә мин шуны аңладым. Бу дөньяда байлык, бала-чага, хатын-кызлар, кием-салым, бар да гөл тузан. Алар бер көн эчендә юкка чыгарга мөмкин. Бар тик үзеңнең газиз башыңны саклау кирәк, Гали углан. Кара, калам, шагыйр Гали. Шагыйр Гали. Мин галим. Үргәнештә шәкертләргә дин гыйлеме үгрәттем. Булгарга, ханбалыкка кайткач, мәдрәсә ачам. Балалар укытам. Укыталарсың микән? Булмас инде ул мәдрәсәләр ачып балалар укыту. Дөньяның рәте китте, яхшүз, мәхшүз кузгалды. Булар минем юлдашлар, Гали углан.
Biz birga qo'shdik. Қаян? Ник? Мыннан қаштығыз, аннан қаштығыз. Сіз қаштығыз, мен қаштым. Кімгіні қашмыша, қурықмыша яшисың бұ дүнияда. Бұл дүнияда Ғали оғлан, кіші өзінің өлімінен қашып яши. Мына, сенен кебек біз де өлімнен қаштық Ғали оғлан. Біз дақшаттан қаштық Ғали туған. Шин Қытай яғаннан Шыңғыс атлы басар қалақты. Бұхара, Самарқан, Үргәнеш, барлық шәһәрләр, ауыллар жер білән тегізленді. Кіші сүйеклерінен тақлар елді Ғали. Жер yüzінде Шыңғыс ханға қаршы тұрырлық күш жоқ Ғали оғлан. Хорезм ханы Мұхаммед Сұлтан өзінің елін күнін ташлап, бүтін хатының бала шағаларын шеруін ташлап қоядыр күньяққа қашып кетті. Ұлы Жәләлеттин Шыңғыс ханға қаршы тұрға тырышып қарады. Бұлдыра алмады. Мұнда ишетілген иміш-мимішлер алайса шын? Қая ол шын болмаған Ғали оғлан. Қая ол шын болмаған. Хорезмні 7 ай бойына қамадылар. Алдылар, таладылар, жимірділер. Менің қарт анам білән үлкен хатынымны көз алдында қылыш білән шаптылар. Бой жеткен қызым білән яш хатынымны көз алдымда мәсхара қалдылар. 5 яшлік оғылымны сүңгі башына қадап янған утқа ырғыттылар Ғали оғлан. Онысы да көз алдымда болды. Шытырдап янды қара күмірге күлге қалғаншы Ғали оғлан. Түнне түшлеріме кіріп сатыршып қышқырып яна. Кімдір менің яшырылген бек көп алтыным бар деген, шуны таптырдылар, yoğып тұттылар. Түнне білән сақшыларын алдап қаштым. Құлақ түбімде бір тоқтаусыз жылаған, ялварған тауышлар естіліп тұра. Қай вақытта ақылдан шашардай боласың. Аларны сен біздің яқларға да келіп жетерлер деп ойлайсың, Шамсыддин? Қая ол келіп шықмаған Ғали оғлан. Алар құяш шығышынан башлап, құяш батысына текілі барлық елдеріні, йұртларыны басып алмақшылар. Барлық халықларыны өзлеріне бойсындырмақшылар. Қаршылық көрсетушілерін алар бірініңді қызғанусыз суялар. Бардик өзлері тіләп бойсынушыларының алар, исән қалдыралар. Аңлашыла. Барша дұшман шулай ите. Қаршылық көрсеткенні өтірі, қаршылық көрсетмегенін исән қалдыра. Мұхаммед Сұлтан сыман бар нәрсәңні ташлап, бар өз башыңны құтқару шыңына қошып жүрсәң, дұшман табындан нығырақ қиюлана, ұятсызлана. Ғали оғлан, алар дұшман ғына түгіл, алар қырғый, алар динсіз, алар яшын ташы, нажағай кебек биталар. Жилдауал кебек, язғы ташу кебек биталар. Аларға қаршы тұрырлық күш жоқтың жада Ғали. Барлық кішілерінің құтын алу үшін яу алдынан міне сізнің кебек құтқышыларыны жіберелер. Міне шылай сөйленіп сіз қыпшағы даласында құтқыдар атасыз. Әзір бұлғарға қойтып сіз анда да шушук сөзлеріні сөйлейешексіз. Неткен құтқы болсын. Біз көргенні сөйледік. Мен көргенні түрлі сөйлерге бұда. Туқтаған бір жерде әлігіше шымлы үйтіп сөйлесәкіз, сіз дүшман қалдан ұқ жеңі яулайсыз. Мұның үшін сіздің башларыңызны шаптырға керек. Менің башны сен шабарға жеммейсіңдір еш. Күтуші Ғали. Жоқ, мен сенің башыңды шабарға жиынмайым. Азына талап қашқан Сайфеддин ұғылы Шамсыддин шөбек тотырған қабақ башың өзіңе болсын. Яудан сенің құтың алыңнан иқтиярың сынған мен сен аңлайым. Шұнлықтан сенің тұпаслығыңды кешірем. Ләкин сен шунадан ұтма. Жер езінде Самарқан, Бұхара өргеншілергіне түгіл,
Синең туган шәһәрең бөек бүләр бар, суар ашлы бар, жүгәдаулар таш кирмәннәр бар. Безнең уртак йортыбыз изге Болгар бар, иксез шиксез далаларны биләгән Кыпчаклар бар. Тагын дарыра китсәң, урыс бар, Кафтау Франк бар. Җимерелгән, таланган Хорезм шәһәрләре турында тыңлаганда, мин менә шуларны уйладым, Шәмсетдин. Уйласаң да, уйламасаң да, син инде хәзер берни дә кыра алмассың. Синең эшең беткән. Болгар турында атаң уйласын. Көтүче Гали. Шәмсетдин! Ничек телең бара? Үз башың турында уйласаң, синең өчен тагын да яхшырак булыр. Көтүче Гали. Гынахлы итмә. Сапыр яхшы чакта. Син артта. Я, кайттым, кыздык китте. Айда отырышык. Сез дә эшегездә исән чакта. Мондый төндә яхшы адәм этен дә куып чыгармас. Синең әле шын яуны күргәнең юктыр, Гали туган. Язмасын Ходай. Саныйм. 1, 2. Итәрәм кала. Кымызы да. Итен дә кымызындалыгыз. Айда. Ал. Ай. Кызып киттем. Кичер, Гали. Сау бул, Шәмсетдин. Сау бул, Гали. Бүләргә кайтып җитә алсаң, зияратка барып, анам каберенә сөйлә минем хакта. Сөйләрмен, Гали. Яшын яшнап, күк күкрәтеп болыт килә. Үз юлында бар нәрсәне кырып килә. Бозмы, ташмы, нәрсә явар яңгыр илә. Ни яуса да кан яш килә, үлем килә. Дала ачык, җил давылга чыпчык кача, башын саклап сарчын тыныч җирдә. Алып батыр кышлар гына кыюча, һич куркытмас кара болыт бөркетләрне. Ә син үзең бөркетмесең, әллә чыпчыкмы? Шәмсетдинме? Гали угланмы? Гали, үкенечле синең язмыш. Кул аягың бәйле, телең бугауда. Чыпчык булмый кем син тагын мискин Гали? Юк, булмый, ярамый. Күктән кан исе килә, көйек исе килә. Мөхәммәд Солтанны җиңгән дошман Кыпчак даласында гына туктап калмас. Кыпчактан соң Болгар. Синең туган йортың, анаң кабере, карт атаң, туганнарың, туган халкың. Менә мондый хәтәр чакта Болгарга син кирәк, Гали. Менә синең кебек сугышчылар кирәк. Ләкин ничек кайтырга үз йортыңа, үз атаң янына? Ул аяклар бәйле, юллар ябылган. Бердән-бер өмет, кыйса. Атамның аясына егылырмын да ханга, Болгарга турлыклы икәнлегемне исбат итү өчен мин сиңа багышлап гүзәл кыйса иҗат иттем, бөек ханым диярмен. Һәм ул мине гафу итәр. Тизрәк язып бетергә кирәк, Гали, тизрәк! Уразбәкнең киез өе. Идән уртасында учак, учакта ут. Түгәрәгенең стенасына төрле бизәкләр, ау күренешләре, җәндек сурәтләре төшерелгән тукымалар эленгән. Идәндә бай келәмнәр, җәндек тиреләре. Түрдәге биек урында Уразбәк утыра.
янында Бикә, түбәндәрәк аксакаллар. Дин башлыгы Инәлкам бәкнең иен арыклый, явыз рухларны куалый. Шаган! Шаган! Сезнең урын монда түгел. Сезгә монда кулай түгел. Шаган! Йөгереп чык! Уйлап катыла ишәп чык. Аксакалларның берсе аңа кесә белән кымыз бирә. Кымызны Кам азазлап утка сибә. Утка йылык бирү яласын башкара. Илгә тереклек биргән, өйгә җылылык биргән, ияләрне сөйдергән, күрмәстәнне көйдергән, 40 куллы утана 40 күзле утана 40, телле утана 40 җирдә ут җана. Илдән йылык, бәктән йылык, илдән йылык. Картыгыз. Кул аяклары арбага бәйләнгән Галине алып киләләр. Ике ягында ике сакчы. Инәлкам учактан кисәү алып идәнгә куя. Гали аягын югары күтәреп, ут аша атлый. Болгар мөселманы. Йортың илең имин булсын, үйің қараларың сау булсын, тірлекләрің кір булсын бәк. Алуq тәңір үзеңә, бикәңә шиксіз күп яш бирсен. Шулай булсын. Исеңдәдер көтүче Гали. Моннан 5-6 ай элек аш ялангаш килеш, этелгән килеш, син минем бусагама килеп йыгылдың. Барысы да исемдә бәк. Син әйттең, мин Болгардан дидең. Явызлар атамнан калган байлыгымны тартып алмакчы булып, үтермәк келәделәр дидең. Шуның өчен илемнән качып киттем дидең. Барысы да дөрес бәк. Мин сиңа ышандым, кызгандым, тамагыңны туйдырдым, кияреңә кием, торырыңа үй бирдем. Сүзең дөрес, Уразбәк. Минем алда, Бикә белән аксакаллар алдында сүзеңне кабатла. Сүземне кабатлыйм. Син мине ач үлемнән куткардың. Син мине иле, киемле иттең. Син мине үз канатың астына алдың, Уразбәк. Шулай булгач, көтүче Гали, инде тагын әйт. Яхшылыкка яхшылык тиешме, әллә яхшылыкка яманлык тиешме? Яхшылыкка яхшылык тиеш, Уразбәк. Син ялган сөйлесәң, болгар мөселманы. Ни уйласам мин шуны сөйлем, изге Кам. Мин әйтәм, яхшылыкка яхшылык тиеш дим. Син шуны ялган дисеңме? Сүзләрең чын, эшләгән эшләрең яманлык. Мин Уразбәкнең көтүләрен көтәм. Бу эшне мин яман эш дип әйтмәс идем, изге Кам. Синең яман эшләрең дә җитәрлек, болгар мөселманы. Шулай, синең яман эшләрең дә бар, көтүче Гали. Монда без сине шуның өчен яргуларга чакырдык. Төшендереп бирсәң ишчебәк. Син, көтүче Гали, төне буе ушак ягып, качып пысып, иеңдән индидер шикле эшләр эшлисең. Нишлисең син төне буе? Әйе, нишләсен? Мөселман китапларына карап, бузу, күз бу эшләре белән шөгыльләнә. Кешеләргә, терлекләргә талау китерә. Моның өчен ат койрыгына тагарга кирәк аны. Ут таяндырга, изе калмасын безнең далада. 40-ка тураклап, үләксәсен 40 җиргә күбәргә. Инәлкам дөрес әйтә. 40-ка тураклап, үләксәсен 40 җиргә күмәргә. 40 җиргә күмәргә. Син ни диярсең шуңа, көтүче Гали? Мин шуны әйтермен, Уразбәк. Төннәр буе мин үземдә учак ягып, качып, пысып, мөселман китапларына карап, бузу, күз бу эшләре белән шөгыльләнмим. Ни өчен дигәндә, мин үзем китап язам. Кабатлап әйт. Нишлисең?
Қабатлап әйтәм, мен китап язам. Күндіз мені уақытым юк, мен бары түннә генә үз иркемдә. Китапны кешеләр язалармыни? Китапны мөселманнар күктән иңдерелгән диләр. Дөрес, кайбер мөселманнар барлык китапларны да изге санап, күктән иңдерелгән дип уйлыйлар. Син дә изге кам мөселман китапларын күктән иңдерелгән дип, изге дип уйлыйсыңмы? Телеңә килсә. Ярар, көтүче Гали. Сен бик кызык итеп сөйлисең. Мин сине белмәгәнмен. Синең тынычлыгың, кыюлыгың миңа ошый. Инде әйтеп бир. Ни язасың син ул китапка? Әйе. Жыру язам, Уразбек. Жыруны китапка язалармыни? Беренче тапкыр ишетәм. Жыруны телдән әйтәләр. Жыруны думбырада шиертәләр. Әйе. Әйтеп күрсәт безгә, көтүче Гали. Жырулардан, кыйссалардан иң затлысын. Ялыкмастан тыңлау өчен иң татлысын. Китап ишрә төзә барам иң аклысын. Моны белү тиеш сезгә, и наданнар. Тукта! Синең нинди җырлышы булуың аңлашыла, көтүче Гали. Жыруы үз башына. Син языклы көтүче Гали. Беренче языгыңны кире кагалмадың. Синең тагын 2 языгың бар. Аларны да кире кагалмасаң, сине үлем көтә, көтүче Гали. Минем тагын нинди языкларым бар, Уразбек? Икенче языгың шул. Төннәрен синең яңа ниндидер шикле кешеләр киләләр. Кемнәр алар? Ник киләләр алар синең янга? Кемнәр булсын, Харазм мөселманнарыннан шапчылар килә. Кыпчакларга каршы тагын яу шапмакчы буламы аты кыргыры Мөхәммәд Солтан? Үләксәсен этләр җыйгыры, бурлы ырулда канга батырмакчы буладыр. Дөресме шул, көтүче Гали? Дөрес түгел, Уразбек. Караңгы төшкәч, синең янга ят кешеләр килгәнне үзем күрдем. Мин дә күрдем. Барыбыз да күрдек. Ярлыйым, ялгызым юл буенда. Ишек ачык көн буена, төн буена. Миңа керми кемгә керсен соңга калган ачыккан һәм дә хыянда юлдан язган. Юлаучыны кире буру юк уемда. Ләкин алар шамчы түгел, моны белең. Шамча. Ник шамчы түгел, көтүче Гали? Солтан иле Харазмны яу баскан бәк. Кыпчак кайгысы юганда ул качкан бәк. Ташлап барын, илен күнен ширүләрен, Шыңгыз ханга күн батышка юл ачкан бәк. Авызыңа балдамай көтүче Гали. Мөхәммәд Солтанның башы аягына килгән. Бу сүзләрең чынмы, көтүче Гали? Чын, Уразбек. Аксакаллар һәммәсе чын, ләкин нигә сөенергә моның өчен? Бүген Солтан, иртәгә без Кыпчак Болгар татып карарга бит мөмкин дошман көчен. Шыңгыз ханны явыз диләр, кансыз диләр, ут җимерткән шәһәрләрне сансыз диләр. Ул Магулны Фиргавндай кымсыз диләр. Андый катиләлегәчә булмас инде. Сез Кыпчаклар таралгансыз киң далага, буйсынмыйсыз берегез дә уртак ханга. Сезне җиңү берни тормас дошманнарга. Берләшергә кирәк безгә яу алдында. Болгар беләнме? Болгар белән дә. Башка Кыпчак рулары белән дә изге кам. Ай. Харазм җиңелгән өчен башыма кайгаласым юк. Минем үз кайгым үземә җиткән. Әйе, кайгы баштан ашкан. Харазмны җир йотса да из китмәс. Үз далабыз исән булса, безгә шул җиткән. Җиткән. Көтүче Гали, синең икенче языгың кире кагылды. Әйе, икенче языгым кире какты. Юк. Языгы юк. Аның өченче языгы бар. Әйе, синең өченче языгың бар. Тагын ни? Кызым чәчәк көтмәгәндә чиргә сабышты. Якаралар саташып,
Гали дип кычкыра. Бу бозу чире. Монда син гаепле буларга тиеш. Өченче гаебеңне таныйсыңмы, көтүче Гали? Кызыңны күрәсем килә, Уразбек. Нәрсә сөйли ул? Керсен, бәлки шире китер. Әйе, теләген үтәргә кирәк. Әйтегез, кызым Шәшәк керсен. Баш төбәк. Шәшәк! Гали! Нигә кирәк булды миңда атаманам аксакаллар? Кызым, без монда көтүче Галине яргылыйбыз. Синең чиргә сабышуыңда ул гаепледер дигән шигебез бар. Атаңаның алдында, аксакаллар алдында турысын әйт. Бозу, чиргә сабыштыру теләге белән ул сиңа берәр төрле яман эш эшләмәдеме? Әйе, бу кеше көтүче Гали аркасында мин чиргә сабыштым, саргайдым, аяктан егылдым. Янатчы. Шулай да аның монда бер ясыгы да юк. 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 Көтүче Гали миңа карата бер нинди яманлык эшләмәде. Мин аны үзем яраттым. Тәңрем. Яраттым дисеңме? Алыгыз. Ярату юк. Күз бу, сихер генә бар. Ярату булмаса синдә юктыр изге кам. Миндә бар. Атаманам алдында, бурларының аксакаллары алдында, Улуг Тәңре каршында ант итеп әйтәм. Мин Галине генә яратам. Шәшәгем, кабатлашы тагын шул сүзеңне. Атасы, бу нинди еш? Җибәрегез аны. Кулларын чишегез. Гали, минем сиңа сүзем бар. Мине мактап җыру әйт. Син миңа авыр эш куштың. Армый талмый мактарга сине, Уразбек. Телем бармый. Ох, кабахат! Изгелегең өчен рәхмәт. Эшләмәгел. Хакимнәрне җирдә мактау миннән булмый. Син үзеңә үзең бас казыдың, Гали. Мин бурлар уның башы Уразбек бикәм белән аксакаллар белән берлектә көтүче җыручы Галине яргыладым. Буйрам, Болгар качагы көтүче җыручы Галине утта да яндырмаска, ат кыйрыгына да такмаска, 40-ка тураклап 40 җиргә дә күммәскә, Болгар качагы көтүче җыручы Галинең иреген алып мәңге кол итәргә. Атам! Мәңге кол итәргә. Юк, Уразбек, юк. Утта яндыр, ат кыйрыгына так, 40-ка тураклап 40 җиргә күм. Бары тик кол гына ясама. Шагыйрь кол булмый. Кол шагыйрь булмый. Була! Шаир, Гали, кол! Болгар йортының баш каласы Бүләр. Хаҗибәк сарае. Хаҗибәкне сорап кешеләр килә бикә. Көтсеннәрме, кайтып китсеннәрме? Мин үзем дә Хаҗибәкне көтәм. Алайса. Көтмәсеннәрме ни бикә? Кемнәр килгәннәр? Нинди эш белән? Башкортлар, калан китергәннәр. Салан кемнәр? Ширмеш бияктанай, Жүкә таудан Ибраһим бәк,
Аннар урыслар бикән. Урыслар? Ни йомыш белән? Әтилдә ашлыдан түбән балык тотарга рөхсәт сорыйлар. Тагын кемнәр? Күбиндан да. Алысы да, кешесе дә Хаҗибәккә килә. Хаҗибәк сарае хан сараена әйләнде бикән. Юкны сөйләмә, күгеш. Хаҗибәк сараеның хан сараена әйләнгәне юк әле. Хан үз урынында, Хаҗибәк үз урынында. Алайса... Алайса... Кайтып китсеннәрме ни бикә? Чит ил сатучыларыннан бер кемдә юкмыны? Нишләп булмасын? Бар. Кырымнан, Мисырдан, Румнан, Куябыдан... Ник башта шулардан башламыйсың? Кемнәр килгәннәр? Нәрсәләр алып килгәннәр? Бүләккә ятрак, затлырак әйберләр юк микән? Бик бай киенгәннәре дә бар. Таныш йөзләрдә күренгәли. Аннары качаклар бикә. Бухара үргәнеш якларыннан анда каты яу барады бикә. Әйтмәле шул качакларны. Бу арада бик күбәеп киттеләр әле алар. Әйе бикә. Ул яклардан көндә шомлы хәбәрләр килә. Шомлы хәбәрләр күгеш үзебездә дә җитәрлек, Аллага шөкер. Алайса бикә. Әйе, алайса. Тагын кемнәр? Коралардан берничә кеше, галим-гөләмә шагыйрьләр. Хаҗибәктән кеше килгән бикән. Хаҗибәк әйткән, бүген кайта алмыйм, Сараландагы утарга барам, бик ашыгыч йомышым бар дигән. Менә ни өчен эчем пошкан икән көне буена. Ярар. Ул анда типтерсә, без монда типтерербез. Андагыларга әйт. Бүген кич аш-су ясыйбыз. Табынны көндәгедән 50 кешегә артыграк әзерләсеннәр. Алайса. Алайса, күгеш. Каралар, качаклар кайтып китсеннәр. Чит ил сатучылары, Болгар сатучылары, галим-гөләмә шагыйрьләр бүген миңа аш-суга килсеннәр. Башкортларга, Ширмеш Бияктанайга, Жүкәтәү Ибраһимга, урысларга әйт. Болгарда беренче хан, икенче Хаҗибәк диген. Хаҗибәктән үзе бер кем берни эшли алмый диген. Караны. Кунакларны аш-суга яхшы сыйла. Юк, бар бүләк бирдәйләрнең шомлы хәбәр сөйли торганнарның берсен дә якын җибәрмә. Шулай итәрмен бикә. Беләм мин аның Сараландагы ашыгыч эшләрен. Мин монда читлектәге кош кебек. Ул аны кайтып керсә керә, кермәсә юк. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында прозаик һәм драматург Нурихан Фаттахның «Кол Гали» исемле трагедиясе буенча эшләнгән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 10 сәгатьтә яңгыраячак. Бүгенгә әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында прозаик һәм драматург Нурихан Фаттахның «Кол Гали» исемле трагедиясе буенча эшләнгән спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Марсель Сәлимҗанов, режиссер ярдәмчесе Шакир Харисов, композитор Ринат Еники. Рольләрне башкаралар: Гали, Болгар шагыйре; Ринат Таҗетдин; Уразбәк, Кыпчакларның бурлы руы башлыгы; Һидаят Солтанов; Чәчәк, Уразбәкнең кызы; Дания Нурлы; Инҗибикә, Гөлсем Исангулова; Хаҗибәк, Галинең агасы; Рауил Шәрәфи; Актай, Габдулла Шамуков; Шәмсетдин, Наил Дунай; Инәл-Кам, Бурлы руында Динйыла башлыгы; Бари Әшрәпов; Ярмыш, Болгар илчесе; Шамил Бариев; Тукаш, сәүдәгәр; Әнвәр Гобәйдуллин; Күргәш,
Хажибәкнең өй агасы, Сәлим Мифтах. Бике Уразбәкнең хатыны, Рауза Әхмәрова. Беренче качак, Дусил Касыймов. Икенче качак, Габделфәрт Шәрәфи. Чапкын, Роберт Әбелмәмбәтов. Спектакль магнитофон тасмасына 1970 еллар башында язып алынган. Вакыйга Монгол яулары чорында Болгар дәүләтендә һәм Кыпчак далаларында бара. Йортың илең имин булсын, өең караларың сау булсын, тирлекләрең кыр булсын бәк. Алук Тәңір үзеңә, бикәңә шиксез күп яш бирсен. Шулай булсын. Исеңдәдер көтүче Гали. Моннан 5-6 ай элек аш ялангаш килеш, этелгән килеш, син минем бусагама килеп йыгылдың. Барысы да исемдә бәк. Син әйттең, мин Болгардан дидең. Явызлар атамнан калган байлыгымны тартып алмакчы булып, үтермәк келәделәр дидең. Шуның өчен илемнән качып киттем дидең. Барысы да дөрес бәк. Мин сиңа ышандым, кызгандым, тамагыңны туйдырдым, кияреңә кием, торырыңа үй бирдем. Сүзең дөрес, Уразбәк. Минем алда, бике белән аксакаллар алдында сүзеңне кабатла. Сүземне кабатлыйм. Син мине аш үлемнән куткардың. Син мине иле, киемле иттең. Син мине үз канатың астына алдың, Уразбәк. Шулай булгач, көтүче Гали, инде тагын әйт. Яхшылыкка яхшылык диешме, әллә яхшылыкка яманлык диешме? Яхшылыкка яхшылык диеш, Уразбәк. Син ялган сөйлесәң, Болгар мөселманы. Ни уйласам мин шуны сөйлем, изге кам. Мин әйтәм, яхшылыкка яхшылык тиеш дим. Син шуны ялган дисеңме? Сүзләрең чан, эшләгән эшләрең яманлык. Мин Уразбәкнең көтүләрен көтәм. Бу эшне мин яман эш дип әйтмәс идем, изге кам. Синең яман эшләрең дә җитәрлек, Болгар мөселманы. Шулай, синең яман эшләрең дә бар, көтүче Гали. Монда без сине шуның өчен яргуларга чакырдык. Төшендереп бирсәңезче бәк. Син, көтүче Гали, төне буе ушак ягып, качып пысып, иеңдән индидер шикле эшләр эшлисең. Нишлисең син төне буе? Әйе, нишләсен? Мөселман китапларына карап, бузу, күз бу эшләре белән шөгыльләнә. Әйе, кешеләргә, терлекләргә талау китерә. Моның өчен ат койрыгына тагарга кирәк аны. Ут таяндырга, изе калмасын безнең далада. 40-ка тураклап, үләксәсен 40 җиргә күбәргә. Инәл кандырыс әйтә, 40-ка тураклап, үләксәсен 40 җиргә күмәргә. 40 җиргә күмәргә. Син ни диярсең шуңа, көтүче Гали? Мин шуны әйтермен, Уразбәк. Төннәр буе мин үземдә ушак ягып, качып, пысып, мөселман китапларына карап, бузу, күз бу эшләре белән шөгыльләнмим. Ни өчен дигәндә, мин үзем китап язам. Кабатлап әйт. Нишлисең? Кабатлап әйтәм, мин китап язам. Көндез мине вакытым юк, мин бары төннә генә үз иркемдә. Китапны кешеләр язалармыни? Китапны мөселманнар күктән иңдерелгән диләр. Дөрес, кайбер мөселманнар барлык китапларны да изге санап, күктән иңдерелгән дип уйлыйлар. Син дә изге кам мөселман китапларын күктән иңдерелгән дип, изге дип уйлыйсыңмы? Телеңә тилшә. Ярар, көтүче Гали. Син бик кызык итеп сөйлисең. Мин сине белмәгәнмен. Синең тынычлыгың, кыюлыгың миңа ошый. Инде әйтеп бир. Ни язасың син ул китапка? Әйе.
Жыру язам, Уразбек. Жыруны китапқа язалармын, бірінші тапқыр ишетем. Жыруны тілден әйтәләр, жыруны думбырада шиіртәләр. Әйтіп көрсәт бізге, күтуші Ғали. Жырулардан, қиссалардан ең сатлысын. Ялықмастан тыңлау үшін ең татлысын. Китап ішіре тізе барам ең ақлысын. Мұны білу тиіш сізге, наданнар. Тоқта! Сенің неңде жырушы болуың аңлашыла, күтуші Ғали. Жыруы құз башына, сен язықлы күтуші Ғали. Бірінші язығыңны керек оғалмадың. Сенің тағын 2 язығың бар. Аларыны да керек оғалмасаң, сені өлім күті, күтуші Ғали. Менің тағын нинді язықларым бар, Уразбек. 2-ші язығың шул. Түннәрін сенің яңған ендедір шеклі кішілер келелер. Кімнер алар? Ник келелер алар сенің яңға? Кімнер болсан, Харазм мұсылманларынан шапшылар келе. Қыпшақларға қаршы тағыны яу шапмақшы боламы аты қырғыры Мұхаммед Сұлтан. Үлексесін әтлер зиғыры, бұрлы ұруында қанға батырмақшы боладыр. Дұрыс мұ шол күтуші Ғали? Дұрыс түгіл, Уразбек. Қараңғы түшкәш, сенің янға ят кішілер келгенні өзіп көрдім. Мен де көрдім. Барымыз да көрдік. Ярлыйым, ялғызыйым юл бойында. Ишік ашық күн бойына, түн бойына. Меңа кірме кімге кірсін сұңға қалған ашыққан, әмді қиянда юлдан язған. Юлаушыны кері бұру, юқ ойымда. Ләкин алар шамшы түгіл, мұны білің. Шамша. Нек, шамшы түгіл, күтуші Ғали. Сұлтан илі Харазмны яу басқан бәк. Қыпшақ қайғысы юғанда ұл қашқан бәк. Ташла барын, илін күнін шерулерін, Шыңғыз ханға күн батышқа юл ашқан бәк. Ауызыңа балдамай күтуші Ғали. Мұхаммед Сұлтанның башы аяғасына келген еді келген. Бұл сөзлерің шын ма күтуші Ғали? Шын, Уразбек. Ақсақаллар әммәсі шын, ләкин неге сүйенірге мұның үшін? Бүгін Сұлтан, ертеге біз Қыпшақ бұлғар татып қараға бек мүмкін дұшман күшін. Шыңғыз ханны явыз дилер, қансыз дилер, ұл жемірткен шәрлеріні сансыз дилер, ұлмағылны фирғауындай құмсыз дилер, анды қатиләліге шабылмас имді. Сіз Қыпшақлар таралғансыз кең далаға, бұйсынмайсыз бірігізді ұртақ ханға. Сізні жеңу бірні тұрмас дұшманларға, бірләшірге керек бізге яу алдында. Бұлғар білән ме? Бұлғар білән дә, башқа Қыпшақ рулары білән дә изге қам. Ой, Харазм жеңілген үшін башыма қайғаласым yok. Менім үз қайғам үзіме жеткен. Қойғы баштан ашқан. Харазмны жер етса да ез кетмәс. Үз даламыз исән болса, бізге шул жеткен. Күтуші Ғали, сенің 2-ші язығың кері қағылды. Икенче языгым кире какты. Yok. Языгы yok. Аның 3-ші языгы бар. Сенің 3-ші язығың бар. Тағын не? Қызым шашақ күтмегенде шерге сабышты. Еқаралар саташып, Ғали деп күшқыра. Бұл бұзу чире. Мұнда сен ғайыплы бұларға тегеш. 3-ші ғайыбыңны танысың мы, күтуші Ғали? Қызыңны күрәсім келі, Уразбек. Нәрсә сені ол? Ұятсыз. Кірсін, бәлкі шири кетер. Тіләгін үтәргә кирәк. Әйтігіз, қызым шашақ кірсін. Баш үстібәк. Шашақ! Ғали! Неге керек болды меймінді атаманам ақсақаллар? Қызым, біз мұнда күтуші Ғалini ярғылайбыз.
Сенің жерге сабышуыңда ол ғайыптыдыр деген шегіміз бар. Атаңаның алдында, ақсақаллар алдында дұрысын айт. Бұзу, жерге сабыштыру тілегі білән, ол сеңа бірер түрлі яман ішләмәді ме? Әйе, bu кіші күтуші ғали арқасында мен жерге сабыштым, сарғайдым, аяқтан еғылдым. Қиянатшы. Шулайды, аның мұнда бір ясығы да yok. Yok? Yok. Күтуші ғали меңа қората бір нинді ямандығы ішләмәді. Мен аны өзім яраттым. Яраттым дейсің бе? Алыңыз. Ярату yok. Көз бұлу, сихыр гына бар. Ярату болмаса сенде юқтыр изгі қам. Менде бар. Атам-анам алдында, бұрлар оның ақсақалары алдында, ұлықтан кірі қаршында ант етіп айтам. Мен ғалині гына яраттым. Шешегім, қабатлашы тағын шул сөзіңні. Атасы, bu nindi еш. Жібер қызаны, құлларын шешегіз. Али, менің сеңа сөзім бар. Мені мақтап жүру айт. Сен меңа ауыр іш ұштың. Армый талмый мақтарға сені Уразбек. Тілім бармый. Қамақа! Изгілігің үшін рахмет. Үшләмәгіл. Хакимлеріні жерда мақтау меннен болмай. Сен өзің бас қазыдың ғали. Мен бұрлар оның башы Уразбек бекем білән, ақсақаллар білән бірлікті күтуші, жырушы ғалины ярғыладым. Бұйырам, Бұлғар қашағы, күтуші, жырушы ғалины ұлтта даяндырмасқа, ат қиырығына да тақмасқа, 40-қа турақлап, 40 жерге де күммәске. Бұлғар қашағы, күтуші, жырушы ғалinin ерігін алып, мәңгі қол итерге. Атам! Мәңгі қол итерге. Yok, Уразбек, yok. Отта яндыр, ат қиырығына тақ, 40-қа турақтап, 40 жерге күм. Бары тек қылғына ясама. Шағыр қол болмай, қол шағыр болмай. Бола! Шағыр, қали, қол! Бұлғар йортының баш қаласы Бұләр, Хажибәк сарайы. Хажибәкні сұрап кішілер келе беке. Күтсіннәрме, қайтып кетсіннәрме? Мен өзімді Хажибәкні күтем. Алайса. Күтмәсіннәрме не беке? Кімнер келгеннер, ненде еш білен? Башқұртлар, қалан кетіргеннер. Саған кімнер? Шерміш бияқтанай. Жүкетаудан Ибрахим бәк, аннар урыслар беке. Урыслар? Не еміш білен? Әтілді ашлыдан түбән балық тұтарға рұқсат сұрайлар. Таған кімнер? Көбіндан да. Алысы да, кішісі де Хажибәкке келе. Хажибәк сарайы, хан сарайына әйләнді беке. Жоқны сөйләмә күгіш. Хажибәк сарайының хан сарайына әйләнгәні юқ әлі. Хан өз орнында, Хажибәк өз орнында. Алайса. Қайтып кетсіннәрме не беке? Шет ел сатушыларынан бір кімді юқмыны. Нишләп болмасын? Бар. Қырымнан, Мисырдан, Румнан, Қуябыдан. Ник башта
Шулардан башламыйсың. Кімнәр килгәннәр, нәрсәләр алып килгәннәр? Бүләккә ятырак, затлырак әйберләр юк микән? Бик бай киенгәннәре дә бар. Таныш йөзләрдә күренгәли. Аннары качаклар бикә. Бухара үргәнеш якларыннан анда каты яу бара ди бикә. Әйтмәле шул качакларны. Бу арада бик күбәеп киттеләр әле алар. Әйе бикә. Ул яклардан көндә шомлы хәбәрләр килә. Шомлы хәбәрләр күгеш үзебездә дә җитәрлек, Аллага шөкер. Алайса бикә. Әйе, алайса. Тагын кемнәр? Коралардан берничә кеше, галим-гөләмә шагыйрьләр. Хәҗибәктән кеше килгән бикәм. Хәҗибәк әйткән, бүген кайталмыйм, Сараландагы утарга барам, бик ашыгыч йомышым бар дигән. Менә ни өчен эчем пошкан икән көне буена. Ярар. Ул анда типтерсә, без монда типтерербез. Андагыларга әйт. Бүген кич аш-су ясыйбыз. Табынны көндәгедән 50 кешегә артыграк әзерләсеннәр. Алайса күгеш. Каралар, качаклар кайтып китсеннәр. Чит ил сатучылары, Болгар сатучылары, галим-гөләмә шагыйрьләр бүген миңа аш-суга килсеннәр. Башкортларга, Ширмеш Бияктанайга, Жүкәтау Ибраһимга, урысларга әйт. Болгарда беренче хан, икенче Хаҗибәк диген. Хаҗибәктән үзе беркем берни эшли алмый диген. Караны. Кунакларны аш-суга яхшы сыйла. Юк бар бүләк бирдәйләрнең шомлы хәбәр сөйли торганнарның берсен дә якын җибәрмә. Шулай итәрмен бикә. Беләм мин аның Сараландагы ашыгыч эшләрен. Мин монда читлектәге кош кебек. Ул аны кайтып керсә керә, кермәсә юк. Әтием минем. Нинди акыллы син. Кирәк чакта гына килдең дә кердең. Ата кешеләр кирәк чакта гына акыллы булалар да инде. Бүген иртәдән бирле мин синең турыңда уйлыйм, әти. Минем сине күңелемнән чыгарганым да юк. Минем сиңа гына әйтәсе сүзләрем бар, әти. Минем дә сиңа гына әйтәсе сүзләрем бар. Башта син сөйлә алайса. Кияү кайтмадымы ни? Бүген ул атасы хан янында булды. Белә. Синең кызым дөньяда белмәгән нәрсәләрен юк икән. Сабыр ит, белмәгәннәреңне дә иштерсәң. Сөйләди. Менә шул. Хан белән Хаҗибәк арасында бик каты сөйләшү булды. Бер ел эчендә Гали углан табылмаса, мин сине үземнең варисым итәм дигән иде хан, үзенең өлкән улына. Бүген Хаҗибәк варислык сорап барган иде. Хан һаман Галине таптыра. Үлеме, тереме, шуны табып китерегез ди. Хан Галине? Ул нәрсәле? Акылдан шашканмы? Юк, хан шашмаган, күзе ачыла башлаган. Хаҗибәк артыгын кылана, артык тупас. Ул инде үзен күптән варис итеп, хәтта хан итеп тота. Кызык. Кияүең турында син элегрәк бердә андый сүзләр әйтмидең. Астыңа су йөгерсә, әллә ниләр әйтерсең, кызым. Шулай ук моны әти. Шулай. Күңелсез сүзләрне әллә бүгенгә сөйләшмибез. Юк, мин бүген башлаган сүземне иртәгә калдырырга күнекмәгән. Менә шул. Хан Хаҗибәкне үзенең варисы итмәячәк. Күңелем шулайрак сизә. Менә ни өчен эчем пошкан икән көне буена. Хаҗибәк хан була алмаса, ул чагында мин кем булам соң? Кияүңне тәхеткә дә утырта алмагач, ник бирдең соң мине аңа? Кияүгә бирү бирмәү качагында, кызым, бирүгә генә карамый бит, бирелүгә дә карый. Син миңа азапламый, ни өчен хан кызы булмаганмын дия башларсың. Шулай да әллә хан мәңге утырмакчы буламын. Тәүгилди аклылар Фатима бикәнең улын алтын ташны варис итәргә дип сөйләнәләр. Хан кинәт үлеп нитеп китсә, шул тиле-миле дигәндәй, шул җибегән алтын таш тәхеткә утырырмы? Ул чагына менә без, син,
Мин Хажибәк, Фатима бикәнең табанын яларбызмы? Ул чагында безгә кем табанын яларга туры килер, әлегә әйтеп булмый. Әлегә шуны гына әйтеп була, ул чагында инде безнең үз табаныбызны беркем дә яламай. Юк. Андый эш бер кайчанда булмас. Алай түгел уйлама, сәвекле кызым, Интибикә. Язмышның төбе мәкер. Бүген ул сине күпләргә тисә, иртәгә аяк астына салып таптый. Кешеләр ханнан Yıllırak urun, maylırak kalca alı için bir-birisinin boğazın şeylerge turalar. Fatima bika oğlu turunda, Han uzi, nerse öyleyken? Ol hemen şul halini taptıra. Ölemi tirimi halini tavuk getirgezi. Şulsuz anın ölemine de, minanın hıyanetine de ışanmayayım deyin. Üzümden sın bulgar tahtine, ondan da tüpbürek bir kimde de kuralmayayım deyin. İşte ulan eli girek. Gali isen şakta etmediyken. Meyanısız sorarga indi kızım başıma kilmegen. Han etmese de Ali'nin nindi irikenin sen üzerine bildirge deyişini. Sen yalgışasın atayım. Minanın kimligin bik yaxşı bildim. Lakin ol çağında Han Galini tugul. Hajibekni yakınırak kureydi tugulmuşsan. Tahatka bir nindi hukuku bulmağın. Үлген шықара деп ертілген надан-анадан туған Ғалині, сен өзіңді бек оқмақтамайдың. İşte балай фикірің өзгерді. Менікі гына түгел. Бек көплердің фикірін өзгертті ол Ғали бұлар. Бұш вақытын көбірек қаралар біле өткерген шиғыр білен әвәрә болған Ғалиге баштарақ бір кімді шанып қарамады. Енді міне соғышчан Ғали оңда да солда да дұшманны жеңіп қайтқаш. Бек көплер Onun bulduklu iriken aşanırga mecbur buldular. Şul üzgerişini biz senin bilen ikevine sezmi kaldık. Dürüst, baylığanın yük derecesindeydi. Han katında da ol tüvendirek oturaydı. Han özü de, min de. Bulgar yırtı, Bulgar tahtı için Gali'nin almaştırgısız bulasın. Yük kaçık-kaçıkına anlayaldık. Kerek şağında özün anlayalmağın için Meni angsızlıkta gayiplerge jiyinmeysin bir atayım? Yok, men şunu gına etmekçi bulam. Özün için kimnin faydalırak ekeni sen minden başka da anlayaldın. Sen bir tuğanlarının ikisini de yarattın. Gali hitte kan kıyganda, muştum gınamında Hacibek bilen şayardın. Gitmez! Bugüne kadar etmedim, emine hazır eytem. Eytet, barısında eyteteyim. Yok, barısında eytip bitirmem. Şolay da bir nerseni eytmey buldıra almayayım. Han için güne tügel. Bizning üzebez içinde Bulgar tahtına Hacibek tügel. Büten kişi gerek. Bulay bulgaş. Sen, benim tuğan atam. Han aldında Hacibekni yoklamayacaksın mı? Yok, men alay deybey. Sen eligine meni tutmaksızlıkta, hıyanette gayipledin. Asın, Gali'ge karşı bulgan hıyanette, sen özünde katlaştın tugulmesin atam? Eli yori kızım isime düşürdün. Benim sana bik de yaşarım bir sırrım var ya. Korkatır onu diye buylama. Hacibek turunda da Altıntaş turunda da ne gireysen de benim şak kınağına da isim gitmeyin. Hacibek bir nersege karamışa varis bulurga. Tahtını yavlap alırga deyiş. Ana sen buluşurga deyişsin ati. Sen baş tartsan. Min özüm tutunacakmın. Senin bulduklu bala buluğundan men şiklenmeyim kızım. Lakin şunu esinde tut. Han indi kortaygan, gelininin yağımlı yılmay bularınağına erip düşmez. Barışılma. Burnuna şunusunu da kirtip koy. Eğer de sen Hacibek'e tahid yavlasan, özüne özün boz kazıysın. Kızık. En kızığı şul kızım. Hacibek bilen 2 yıl turasız. Balan yok. Balasız hatın, ul yapraksız ağaç. Kağılma benim avurtkan jirime. Senin avurtkan jirin, benim de avurtkan jirim. Görünmegen imşim kalmadı.
Барда булыр дейлер, 1-2 ел гына көтәргә кушалар. Biz көтәрбез. 1 елда, 2 елда. Менә Хаҗибәк кенә көтәргә бизат. Тагын Хаҗибәк. Хаҗибәк булмый, кем? Ул синең балаң булмаган гапшына. Әти, казынма минем күңелемдә. Әйтәсе сүзеңне әйтә. Әйтер сүзем шул. Синең ирең Хаҗибәк тәүгилдиләр белән астыртын эш йөртә. Юк. Тәүгилдә Тарханы Хаҗибәкнең явыз дошманы. Үзең дә әле генә әйттең. Тәүгилдә яклылар Фатима бикәнең улын варис итмәкче булалар дидең. Әйттем. Әйе, анысын әйттем. Ләкин тәүгилдә Тарханның Көнсылу атлы сибәр кызы барлыгын әйтмәдем бугай. Көнсылу? Көнсылу кызым, Көнсылу. Синнән яшьрәк тә, сибәррәк тә. Менә Хаҗибәк шул Көнсылуга өйләнеп, 1 юлы 2 куян атмакчы була. Әгәр дә Хаҗибәк тәүгиле Тарханның кияү булса, ул вакытта алтын таш турында беркем дә авыз ачмаячак. Инде Хаҗибәк Болгар тәхтенә менеп алса, ул вакытта синең дә, минем дә кояшыбыз сүнәчәк. Син сөйкемсез икенче хатынга әйләнәсең. Минем урыныма баш карачы булып, тәүгилде Тархан менеп утыра. Рәхмәт, әти. Үтердең. Мен инде күптән сизенә идем аны. Менә ни өчен эчеп пошкан икән көне буена. Ни кирәк сиңа? Күгеш ни бар? Бикәне күрергә телиләр. Кемнәр? Караларның, качакларның барысын да кайтарып җибәрдем. Берсе үргәнеш качагы. Качакларны күрергә теләмим дип әйткәнне ишеттең бугай бит. Ул качакның сиңа гына әйтәсе сүзе бар ди. Куанычлы сүз ди. Кирсен. Алайса, бикә. Ай, алайса. Кәртәгез. Ассаламу алейкум, бикә. Илеңез имин улсын, тирлек туарга шук улсын. Мен ярлы качактан үтенеченә кулак салып, 1 ягы ай, 1 ягы кояш тик балкыган гүзәл йөзеңезне күстәргән өчен улуг бикә, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда барлык теләкләреңә ирештерсен. Теге дөньяда 7 кат иҗмак ишекләрен ачып, урныгызды түрдән әйләсен. Минем теге дөньядагы урнымны кайгыртуыңны калдырып тор. Сүзеңне кыскарак тот. Ни йомыш? Артык кыска тотсам аңлашылып йетмәс дип куркам бикә, шул сәбәптән бераз тарих сүзләргә рөхсәт итсәңезче. Тарихыңның баш өлешен мин сөйли алам. Син үргәнеш качагы, Болгар казнасын талап качкан Сәйфетдин улы Шәмсетдин торырсың. Син үргәнештә дә атаң кебек берәрсен талагансыңдыр да качып киткәнсеңдер. Инде монда кайтып, телеңне бузган булып, сыйыныр урын эзләп килгәнсең. Шулаймы, Качак Шәмсетдин? Яртысы шулай түгел башкарачактай. Мин казначы Сәйфетдин углы Шәмсетдин турырмын. Тик мин үргәнештән кеше талап качмадым. Анда минем үземне таладылар. Угырлар анда башка, анда кан яшь үлем актай. Миңа әйтәсе куанычлы сүзең, шулмы? Кичер бикә, унысына да йетешермен. Дөрес, мин монда үземнең туган җиремә сыену урын эзләп кайттым. Ханның безне ярлыкавын атам казначы Сәйфетдиннең 2 катлы таш сарайын безгә кайтарып бирүләрен ишеттем дә. Ялган сөйлисең, Качак Шәмсетдин. Атаңның барлык байлыгы, таш, агач иләре, көтүлекләре, куллары, шуралары барысы да тартып алынды. Синең агач иең? Минем агач идән җилләр искән актай. Хаҗибәк аша син шул өеңне дауламакчы буласыңмы? Юк бикә. Мин атамнан калган 2 катлы таш сарайны кайтарып алмакчы булам. Ничек әйтеп? Мин аны сатып алмакчы булам башкарачактай. Минем уңа торырлык кына байлыгым бар. Әйтәм, кемнедер талап качкансың дип. Мин Болгар ханның бүләрдән качып киткән төпчеге Гали угылланның кайдалыгын беләм. Менә шул минем байлыгым. Гали имеш. Син тагын ялган сөйләргә керештең бит, Качак Шәмсетдин.
Гали углан атасына каршы баруда, аны үтереп, аның урынына тәхеткә утырырга теләүдә гаепләнде. Гали яклыларның барысы да Галинең өендә кулганып, башлары киселде. Гали углан үзе качты. Кирмеш араша чыккан вакытта аркасына ук тиеп суга батып үлде. Аның үлгәнен үз күзләре белән күргән кешеләр бар. Мин дә үз күзләрем белән күрдем. Тере килеш. Тере килеш, бикә тере килеш. Әгәр дә сез шушы 2 катлы таш сарайны миңа кайтарып бирергә булышсагыз, Угры Сәйфетдиннең 2 катлы таш сарайы хан буйрыгы белән миңа бирелде. Актай, үтермә Актай. Менә шулай Качак Шәмсетдин. Атаңның 2 катлы таш сарайын сиңа Хаҗибәктән дә түгел, Инҗибикәдән дә түгел, миннән ялынып сорарга туры килер. Ләкин синең бу Гали углан турындагы ялган хәбәрең минем өчен сукыр бер тиен дә тормый. Ул дөресен сөйли бугай. Коръан белән, атам-анам белән барлык изгеләр белән ант итәм, ялган түгел. Кара. Кәгазь, каләм. Кара, каләм, кәгазь кертегез. Менә сиңа кәгазь. Әгәр дә сүзләрең дөрес булып чыкса, юкка чыккан барлык малыңа төрлек җир-су каралды күрә алырсың. Азрак шул Актай. Атаңның 2 катлы таш сарайын онут. Мин сиңа яңа сарай салырга урынны хан балыкның теләгән төшеннән бирәмен. Теләсәң таш сарайда салырсың, ярдәм итәрмен. Ә хәзергә менә бу янчыкны алып тор. Бай бул Актай. Алайса, әйтәм. Болгар ханның Мәликә хатыннан туган төпчеге Гали углан Кыпчакларның Бурлы руында булыр, мин аны шунда күрдем. Әгәр миңа ышанмасагыз, минем белән бергә килгән юлаучылардан сорый аласыз. Алар минем чыкканымны ишек төбендә көтеп торалар. Дөрес. Я Хода. Я Алла. Гали исән. Исән, Гали. Исән. Гали углар исән, бикә, исән. Мин сезнең бер-берегезне үлеп яратуыгызны белдем, белмичә бөтен хан балык сөйли бит, шуңа да иң элек куанычлы хәбәремне сиңа әйтергә ашыктым да. Исән, бикә, Гали углар исән. Менә ул Бәхет Шәмсетдин. Иң элек Чирмешән яры буена атам нигезенә таш сарай салдырам. Мунча җиткерәм. Җир астыннан су үткәртәм. Яшь бер чибәр кызга өйләнеп җибәрәм. Баш исән булсын Шәмсетдин, баш. Киләле. Сакчыларны чакыр. Хәзер менә бу кешене зинданга илтеп ябыгыз. Анда ишек төбендә тагын 2 кеше булар, аларны да шунда азатыгыз. Бу бикәнең буйрыгы. Әйе, бу минем дә буйрыгым. Баш өсте бикә. Зиндан башлыгын әйтегез. Минем яки бикәнең буйрыгыннан тыш янына бер кемне дә кертмәскә, бер каяда чыгармаска. Әтеге 2 йолкышны бергә япсалар да ярый. Бу ни бу? Син мине алдадың, мин кычкырам. Башың исән калырын теләсәң кычкырмассың. Син мине алдадың, мин тагын берәр сүз әйтсә, авызын томалагыз. Актай! Хан сарайынан кеше килгән, син алырга дип.
Хан сені тез арада өз янына шақыртқан. Ханның хәлі нашар мән. Ханның түгел, Бұлғардың хәлі нашар. Жайық бойын мағұллар басып кірген, бұларға да яу келе. Яу. Ya xada. Atish. Bu ne bular endi? Ярдәм итсә безгә шул Гали улаңына ярдәм итәр. Хак Тәгалә аны үзебезгә җибәрә. Кыпшак даласы. Бурлы ыруында Галинең ярлы өйе. Төн. Уртада сүнәр-сүнмәс ошак яна. Гали, Сөләйман! Гали! Бүтін бүләр, қарт көшедей мұжғап тұра Гали. Шыңғыс ханның жайық бұйына басып кіруі бик көплерінің йоқсын ашты. Ар, Ширмеш, Мұқшы, башқұрт яқларынан хан балыққа қыралы кішілер келі. Көш көп, ләкин тарқау. Ах, шул тарқаулық. Бұлғарны қоқшатқан ағаш қырты кебек тоқтаусыз кемерген нәрсе әр вақыт міне шул тарқаулық болды. Атан қартайды. Дәулет ішлері білен бүтінлей дерлік қызықсанмай. Барышны Хажибәк өз қолын алды. Тәугилді Тархан кім яқлы? Жүгатау Ибрахим кім яқлы? Тәугилді Тархан Хажибәк білен тартшырға шамалай. Жүгатау Ибрахим бір кімге қатыршмайша өзін айырым көш топлай. Ғаскар башы кім? Сымай деп тұрамла баса тарқаулық. Ғаскар башы yok, белгіленмеге. Ах, Бұлғар. Бишара ятим Бұлғар. Білем аңлайым барысында ирақтаны көріп тұрам. Біреулер шын көңілден янып жүрі, екінші біреулері қызығыдан файдаланып, өз ішлерін жайларға маташа. Шул күнге тиклім ғаскар башы белгіленмеген. Атам нәрсе ойлармыш. Кімге таянмақшы бұла? Хан, кімге таянырға да білмей. Ол, сені күті Гали. Мине? Сені Гали, сені? Ник? Башымны шаптырғамы? Ол қазір сені ғайыпты деп ойламай, Гали. Шулай yok мекен? Әгәр ол мені ғайыпсыз деп ойлаған болса, менің яқлы кішілерінің башларын шаптырмаған болыр еді. Бұларның барысы да ағаң Хажибәк іші, Гали. Хажибәк? Ол дұрысын сөйлей Гали. Хажибәк. Демәк, тарқаулықның башы Хажибәкті. Көп нәрсені ол аңлай алмай. Хан болу білән ол барлық тіләклеріме де ерішермін, барлық дұшманларымны да жеңермін деп ойлай. Халық білән ғаскар білән түгел, бір өзім жеңермін деп ойлай. Шуңа күрәданы халық яратмай, ғаскар яратмай. Ярмыш! Бұлғарлар, біз барыбызда шектен тыш, қатар күнлерде яшибіз. Мағуллар біз білген бір гіне дұшманға да қшамаған. Әгәр Шыңғыс хан ширулары Тилшулман буйларына келіп жете қалсалар, Харразм шәһәрләре кебек безнең шәһәрләрне дә җир белән тигезләячәкләр. Безнең халыкны да шәбен урынына корачаклар. Изге йортыбызны, туган халкыбызны саклап калу өчен безгә кичекмәстән берләшергә кирәк. Аңлыйсыңмы, Ярмыш? Ишетәсезме, Бұлғарлар? Берләшергә кирәк. Бұлғарның өз ырулары аймақлары гына түгел, күршеләр белән дә, Кыпчаклар белән, урыслар белән, төн халыклары белән дә берләшергә кирәк. Сүзләрең алтын, Гали. Дөрес, Гали. Ақтайда, Энҗе бикә дә шундый ук фикердә. Энҗе бикә? Нәрсә ул? Бикә үкме инде? Соң ул барыбер сине дүрт күз белән көтә, Гали. Энҗе бикә.
Мин аны амман элеккечә дип хыялланам. Галей, мин сиңа ялганны алмыйм. Сиңа яла ягуда. Синең иңе бәріп кірүдә. Барысында да Хажибәк кулыйнаганын синең аңлыйсыңдар. Хажибәк сиңа тиешле тәхетне генә түгел, инҗене дә тартып алды. Шулай булгач. Мин кем янына кайтырмын соң? Туп-туры Актай белә инҗ янына. Хан белән очрашуны, күрешүне барысында Актай үзе җайлашак. Синең кайтуыңны ишетү белән бөтен хан балык синең якка чыгачак, Али. Барлык гаскәрне бер нинди икәнүсез, атаң синең кулга тапшырачак, Али. Яшермичә әйтеп бирегез. Кем җибәрде сезне минем янга? Син безгә ышанмыйсыңмыни, Али? Актайның инҗинең йөзек тамгасы сугылган менә бу битеккә ышанмыйсыңмыни? Юк. Ышанмыйм, мин хәзер Булгарда бер кемгә дә ышанмыйм. Мин сине сугышчы ва шагыйрь дип белә идем. Син монда икенче кешегә әйләнгәнсең, Гали. Хуш, без киттек. Туктагыз! Мин чынлап та икенче кешегә Шәмсетдингә әйләнә башлаганмын бугай. Үз башымны бар нәрсәдән кадерлерәк күрә башлаганмын бугай. Али! Мин китәм сезнең белән. Үзем кайтам. Ни генә булмасын, мин Булгарга, атам янына, халкым янына кайтырга тиешмен. Али, Тиздән кояш чыга. Таң атканчы бурлы урыннан чыгып өлгәрергә кирәк. Мин әзер. Минем ары бер генә әйбер аласым бар, ул да булса минем янымда, минем кыйссам. Әйдәгез. Хәерле сәгатьтә. Кинәт ишек ачылып китә. Ишенә бер юлы 4-5 кораллы ир килеп керә. Мана каптан Гали. Инде ышкын алмассың. Мин сине көнтен күзәттем. Менә эзеңә бастым. Хәзер сине моннан бер кем дә коткара алмас. Бу ни иш бу? Кузгалмаска, коралларыгызны салырга. Бу ни иш бу, Исхакан? Булар минем кунакларым. Калның кунагы булмай. Калның да кунагы була. Исхакан. Гали Иналкамның сугарга күтәрелгән кулын тотып ала. Туктале. Моның өчен мин сине алыс кирәкми. Без биреләбез. Илтегез безне бәк янына. Атлагыз. Уразбәк өйе. Түрдә Уразбәк, Бикә, Аксакаллар, Иналкам. Шулай итеп, булар синең кунакларың булып чыга инде. Әйбәк минем кунакларым. Каян килгәннәр? Нишләп йөриләр алар минем җиремдә? Булар Булгарлар. Адашканнар. Таллыкта яшеренеп яткан 50ләп кеше дә адашканмы? Без барыбыз да адаштык бәк. Ут күрдек тә кемнәр икән дип җәяүләп кенә килдек. Кемнәрсез? Юлыгыз кая таба? Хан йомышы белән без Кырым ягына юл тотабыз. Нишләп юлыгыз турыдан түгел,
қиықтан кетті. Уразбек, мен сенің құлың. Мен сеңа бір қойшанда ялған сөйлемедім. Бүгін де мен сеңа бары тек дұрысын гына сөйлерге тілеймін. Тыңлайым. Сөйле, қол. Бұлар шыннан да менің қунақларым, күтілмеген қунақларым. Алар ханбалықтан, бүлерден келгеннер. Алар мені ізлеп келгеннер бәк. Ізлегеннер, тапқаннар, ұрлап кетмек болғандар. Менің қылымны. Аның байлығы зордар. Демек, сені бүлерде байлық күтер. Қартаның, хатының, балаларын күтер. Шулай болмаса, шул теклі жерден сені ізлеп келмеген болырлар еді. Әлбәт шулай. Мені бүлерде қартанам да, хатыным да, балаларым да күтмей, байлық да күтмей. Анда нәрсе күткенін мен әлі көзім да білмейм. Ханбалықта мені я балта, я тәхіт күтәбәк. Я балта, я тәхіт. Бұлғар тәхіті күтә, ханлық күтә Уразбек. Алданма, Уразбек. Өлімнен құтылмақ болып, ялған селі ятсыз қылың. Көрсет танықлығыңны. Мүр? Танықлық Бұлғар ханынықы. Алдай, ялғанлай. Ялған түгілін әлқам, жайықның оң жағынан қыпшақларыны қысырықлап шығарған Ғалиғұлан турында далада білмеген, ешітмеген кіші yok. Ғали Батыр шушыма? Шушыма Ғали Батыр? Дұрыс, сен ешітіп білген Ғалиғұлан мен болам. Енді яшырынып тұрының керегі қалмады. Бұлғарға қыпшақ далаларына қорқыныш келе. Достарым, яқыннарым мені ханбалыққа шақыралар. Ирік бер меңа, Уразбек. Ирік? Сеңа? Жібәрек. Алайма. Ойлап қарарға керек. Сен не дейсің? Сен тақытта отырасы кіші. Құлға Иректің алай жеңілгіне берілмеген білесің болар. Бұлғар бай, кішілі, аның жері сойықсыз, шексіз. Шолай yok seni тақытқа отыртырға жеңған дос ішлерің шунды ирақ жерден келгенлер екен енді, бошқыл біләңгіне келмегенлердір. Шолай yok алар сені хан бұласы кішіні бек аз бәйеге бәйелерге де жиынмайлардыр. Біз аны құллықта деп білмедік бәк. Шолай да сіз аның қайдалығын білгенсіз. Айт Уразбек, көп мә сұрайсың. Сенің үшін мен алтын білән. Мен ақша сұрайым. Берме? Көп бәк, бізден де ақшалар жоқ. Міне нинди қибат екен сенің башың, Ғали. Я, шығарығыз қалталарығызды. 100 сом. Менікі 40 сомға бір тиын толмай болар. Бар болғаны шында. Барысы да шында, бәк. Аз, бұғына жетмей. Сені шушы екейіз шамасы ақшаға беріп жіберсем, бұл сенің үшін бек зор түбәнлік бұлашақ қылғали. Менің сеңа бір кеңешім бар, Уразбек. Кеңеш дейме? Сен біздің бірімізді тұтық етіп алып қаласың. 1-2 айдан біз сеңа... Меңа шылтырап тұрған мен ақша керек. Қаяул ақша? Алығыз тіләнші тиынларыңызны. Уразбек, сен сұраған ақша бұлыр, тұлысынша бұлыр. Тек ақшаны төлер алдынан менің сеңа бір шартым бар. Тыңлайсың ма? Шарт дейме? Төре бойынша сен менім қылым. Сатып алу еласы бойынша сен меңа бір ненде де шарт қой алмайсың. Шулай да мен сені тыңлайым, сілә, қол. 1000 алтын ақша төленгеш,
Болгарға затып қою үшін миңа сен 1000 кішілік ғаскар берсің. 1000 кішілік ғаскар? Нәрсе? Ойла. Шартың ауыр, Ғали. Шартың ауыр, Ғали. Шартың урынлы, Ғали. Нешегінде бәк, 1000 кішілік шеру. Солай. Сені ұзатып қою үшін 1000 кішілік шеру берермін. Тек сен меңа ақшаңны шығарып салмадың бет. Меңа ақша керек, Ғали, ақша. Уразбек, кеше таңда сенің урдаңа Туқаш есімлі сәудегер туқталды. Ол Бұлғарға юлтыда болыр. Мен кіргенде анымында көрдім. Шақыраны бірге. Не ярар? Қарап қарайық. Әйтігіз, Туқаш сәудегеріні кіртсінлер. Әйтігіз анда, Туқаш саудагар бире кірсін. Әйтігіз, Туқаш саудагар бире кірсін. Ұлық тәңірі иліңе кініңе именнік, өзіңе байлық берсін бәк. Шолай болсын, Туқаш. Менім сеңа сөзім бар. Сөзіңні таңнайым бәк. Сен Туқаш сәудагар, қоя юлтатасың, байлығың көп мә? Мен бейік Бұлғар ертінің хан балығы изгі бүлерге юлтатам бәк. Мен көп еллерді болдым, Мисырда, Румда, Қырымда. Юлым оңмады деп айта алмайым. Тек мына дүниялар бұзылып тұра. Сен меннен бұрышқа мал алмақ боласың ма? Меңа мал түгіл, ақша керек, Туқаш. Ақша. Міне бұл кіші менім қолым тұрыр. Ол сенің білән сөйләшмәк бола. Сөйләш аның білән. Таңнайым сөйләп қара сөзіңні қыл. Туқаш, көздерің нөші бұрақ қара әлі. Кім тұра сенің қаршыңда? Кім деп әйттім? Туқаш. Қара! Ғали оғылан түгілмесің? Ғали. Туқаш! Болған енді Туқаш! Сен ялғышмадың. Мен ілікі Ғали оғылан. Қазір мен құл. Туқаш, құллық бұғауымны үзіп, мен Бұлғарға қайтырға тиішмін. Уразбек менім үшін 1000 алтын сұрый. Иштәсің мен 1000 алтын. Бір сенің 1000 алтынны. Мен сеңа өзім сатам, Туқаш. Не селейсің, Ғали? Күләрге жинасыз мәлі миннен? Язмыш миннен күлә, Туқаш. Әйт, көп мүге бәйәлейсің сені менің башны. Туқаш, құтқар Бұлғарны, Туқаш. Туқтағыз әлі. Нишләп бұлайсың әлі бұл? Қабатлап айтам. Уразбек менім үшін 1000 ақша сұрый. Алтын білән. Әйе, 1000 ақша алтын білән. Неге тынып қалдың, Туқаш? 1000 алтынға тұрмас деп ойлайсың ма? Атам қолына тапшырсаң, ол сеңа 2000 берер, Туқаш. Бүлерге гін алып қайт мені. Бұлғарға. Яу келе, яу ашығырға керек, Туқаш. Неген дәшмесің қансыз сәудегер? Мен сенің ненді язмыш арқасында бұл халға түшуіңні білмем, Ғали оғлан. Түпшініп та тұрмайым. Сені бұл қыллықтан еліп алу менім үшін зор бақыт болыр еді. Ох, тәңірім. Мәна сеңа 500. Мәна сеңа 500 Уразбек алтын білән. Сен құл Ғали, мұннан соң иреклі. Иреклі, Туқаш, әй, тағын. Меннен
Ирек сиңа, Гали. Тукаш, құтқарушым! Мин сәүдәгәр, мин тире яры күн белән, кием салым, бал, крал белән сату итәм. Білім көп жерлерден мен Бұлғарға ғилім китаплар алып қайтам. Білім аз жерлерге Бұлғарның үзіннен алып кетам. Ләкин минем бір қайшанда кіші башы білән, құл ғалимнәр, құл шағирләр башы білән сату иткәнем юк. Кіші білән сату иту минем барлық уй тіләкләріме қаршы килә. Бұлғарның ұлық бір шағирен, алып бір ирен шунды хурлықтан құтқаруны Аллахы тағыла изгішім етіп қабыл етсе, меңа шул жеткен. Мен Гали оғлан сенден бұрыш қағаз алып тұрмайым, мен сенің сөзлеріңе шанам. Бұларға қайтқас сен бұрышыңны меңа 2000 етіп төләрсің. 2000 етіп төләрмін, Тукаш. Менә бұлар Бұлғар танықлар алар біздің келешуны растлаудан баш тартмаслар деп ойлаймын. Баш тартмайбыз, Гали оғлан. Шуның белән безнең сату алу эшләре тükәнде. Хәзер сез барыгыз да минем кунакларым. Хәзер лугы той ясыйбыз. Сез Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында прозаик һәм драматург Нурихан Фаттахның Кол Гали исемле трагедиясе буенча эшләнгән спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аның өченче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында прозаик һәм драматург Нурихан Фаттахның Кол Гали исемле трагедиясе буенча эшләнгән спектакльнең соңгы 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Марсель Сәлимҗанов, режиссер ярдәмчесе Шакир Харисов, композитор Ринат Еники. Рольләрне башкаралар: Гали, Болгар шагыйре, Ринат Таҗетдин; Уразбәк, Кыпчакларның бурлы руы башлыгы Hidaят Солтанов; Шәшәк, Уразбәкнең кызы Дания Нурлы; Инҗибикә, Гөлсем Исангулова; Хаҗибәк, Галинең агасы Рауил Шәрәфи; Актай, Габдулла Шамуков; Шәмсетдин, Наил Дунай; Инәл Кам, бурлы руында Дин йыла башлыгы Бари Әшрәпов; Ярмыш, Болгар илчесе Шамил Бариев; Тукаш, сәүдәгәр Әнвар Гобәйдуллин; Күргәш, Хаҗибәкнең өй агасы Сәлим Мифтах; Бикә, Уразбәкнең хатыны Рауза Әхмәрова; Беренче качак Дусил Касыймов; икенче качак Габделфәрт Шәрәфи; Чапкын Роберт Әбелмәмбәтов. Спектакль магнитофон тасмасына 1970 еллар башында язып алынган. Вакыйга монгол яулары чорында Болгар дәүләтендә һәм Кыпчак далаларында бара. Олуг Тәңре илеңә көнеңә иминлек, үзеңә байлык бирсен бәк. Шулай булсын, Тукаш. Минем сиңа сүзем бар. Сүзеңне тыңлыйм бәк. Син, Тукаш сәүдәгәр, кая юл тотасың, байлыгың күпме? Мин бик Болгар йортының хан балыгы изге бүләргә юл тотам бәк. Мин күп илләрдә булдым, Мисырда, Румда, Кырымда. Юлым уңмады дип әйтә алмыйм, тик менә дөньялар бузылып тора. Син миннән бурычка мал алмак буласыңмы? Миңа мал түгел, акча кирәк, Тукаш. Акча. Менә бу кеше минем колым торыр. Ул синең белән сөйләшмәк була. Сөйләш аның белән. Тыңлыйм, сөйләп кара, сүзеңне кыл. Тукаш,
Күздерің ашыбырақ қара әлі. Кім тұра сенің қаршыңда? Кім деп айттым? Қара! Ғали оғылан түгілмесің? Ғали. Бұлған енді тұқаш. Сен ялғышмадың. Мен ілікі Ғали оғылан. Қазір мен құл. Тұқаш. Құллық бұғауымны үзіп, мен бұлғарға қайтырға тиішмін. Уразбак менім үшін 1000 алтын сұрый. Иштәсің мен 1000 алтын. Бір сенің 1000 алтынны. Мен сеңа өзім сатам, Тұқаш. Не селейсің, Ғали? Күләрге жинасыз мәлі миннен? Язмыш миннен күлә, Тұқаш. Әйт, көп мүгә бәйәлейсің сені менің башны. Тұқаш, құтқар бұлғарны, Тұқаш. Тұқтағыз әлі. Нишләп бұлайсың әлі бұл? Қабатлап айтам. Уразбек менім үшін 1000 ақша сұрый. Алтын білән. Әйе, 1000 ақша алтын білән. Неге тынып қалдың, Тұқаш? 1000 алтынға тұрмас деп ойлайсың ма? Атам қолына тапшырсаң, ол сеңа 2000 берер, Тұқаш. Бүлерге алып қайт мені. Бұлғарға. Яу келе, яу ашығырға керек, Тұқаш. Неген дәшмейсің қансыз сәудегер? Мен сенің ненді язмыш арқасында бұл халға түшуіңні білмем, Ғали оғлан. Түпшініп та тұрмайм. Сені бұл қыллықтан еліп алу менім үшін зор бақыт болыр еді. Ох, Тәңірім. Мәне сеңа 500. Мәне сеңа 500 Уразбек алтын білән. Сен Құл Ғали, мұннан соң иреклі. Иреклі, Тұқаш, әй, тағын. Меннен ирек сеңа Ғали. Тұқаш, құтқарушым. Мен сәудагар, мен тері ары күн білән, киім салын, бал, құрал білән сату етем. Білім көп жерлерден мен Бұлғарға ғилім китаплар алып қайтам. Білім аз жерлерге Бұлғарның өзінен алып кетем. Ләкин менің бір қайшанда кіші башы білән, құл ғалимнер, құл шағирлер башы білән сату еткенім yok. Кіші білән сату ету менің барлық уй тіләклеріме қаршы келер. Бұлғарның ұлық бір шағирен, алып бір ирен шунды құрлықтан құтқаруны Аллахы тағыла изгі шымитіп қабыл етсе, меңа шул жеткен. Мен Ғали оғлан сенен бұрыш қағаз алып тұрмайм, мен сенің сөзлеріңе шанам. Бұларға қайтқас сен бұрышыңны меңа 2000 етіп төлерсің. 2000 етіп төлермін, Тұқаш. Міне бұлар Бұлғар танықлар олар біздің келешуні растлаудан баш тартмасылар деп ойлайым. Баш тартмайбыз, Ғали оғлан. Жоқ. Шуның білін біздің сату алу ішлері түкенді. Қазір сіз барығызда менің құнақларым. Қазір ұлығы той ясыбыз. Әйтігіз, қызым шәшәк кірсін. Бош тімәр. Не сіздің бар атам? Қызым, бірнеше күнілік, сен менім алда анаң білән ақсақаллар алдында Ғали оғланны яратуың турында айтып бізні таң қалдырған едің. Мен қызым әлеккі ойымнан кері қайттым. Мен сені инәл қамға бермәске болдым. Тоқтағын нешігенді Бәк! Мына берген сөзің не бассаң, тамырын қырыр. Тамырын қырыр. Бірақ инәл қамның қарғышын алырға ярамай бәк. Қызым, мен сені Ғали оғланға бермек болдым.
Минем белән киңәшү, сөйләшү юк. Бай булатам. Гали углан, сен минем белән туганлашуга каршы түгелсеңдер ич? Каршы түгел, Уразбәк. Гали, энемме, төшемме бу минем? Язмыш мине кызганмады, утка салды. Яндым, кидем, миннән бары тузан калды. Мин тирилдим. Язмыш күлде, суга салды. Утта янмас, суда батмас мин чәчәгем. Менә безгә елмайды ул, кавыштырды. Кайгыбызны сәүнешкә алыштырды. Рәхмәт аңа, икебезне табыштырды. Өнме, төшме, үзем дә белмим. Бәк кайда? Бәк Аксакаллар, кунаклар, яу килә. Яу! Көн чыгыштан көткән яу көн батыштан килә. Булмас. Могуллар Булгар диңгез артыннан үтеп Кафтау аша Кыпчак далаларына үтеп кирделәр. Кыпчакларның урыслар белән берләшкән көчләре Калка су буенда тармар ителде. Я Рабби! Дошманның җебе Субутай атлы батырлары күп көч белән Әтилгә якынлашып киләләр. Без хәзер үк юлга чыгабыз бәк. Безнең кулга алынган кешеләрнең атларını кире кайтарып бирүеңне үтенәм. Нәрсә ул сезнең атлар кешеләр? Сез китәсез дә котылырсыз. Ялан япадалада 10,000 атлар кешеләр. Балалар белән мин кая барырмын? Син Уразбәк үз илеңдә синең җитәрлек кораллы ирләрең бар. Мал тиягән дияләрем белән 30-40 кеше. Сыр далада мин нишләрмен дә? Кем канат астына сыенырмын? Минем сездә эшем юк. Уразбәк, безне тоткарламауны үтенәм. Син тукаш кайгырма, син бай. Яу килеп басса алтын бирерсең дә котылырсың. Биреп котылырга безнең менә бер ниебез дә юк. Дошман кылычыннан алтын биреп кенә котылып булмаячак. Алар узган җирдә кеше сөякләре генә өелеп кала, көл күмер генә. Уразбәк, аксакаллар, мине тыңлагыз. Безгә хәзер үк сугышка әзерләнергә кирәк. Ничектеп? Гали, йөрәгемә катты. Кулларым калтырый. Мин бер нәрсә дә уйлый алмыйм. Гали. Әйттемме мин сиңа, Уразбәк? Шул кирәк сиңа. Иналкам. Табыран кыртан. Иске кам. Илгә куркыныч килгәндә кеше кайгысына сөенү изгелек була алмый. Мин сиңа телеңне туярга киңәш бирәм. Шул кирәк сиңа. Табыран кыртан. Иналкам. Изге кам ярамый, илгә яу килә. Күреп торам, сезнең барыгызның да куллары калтырый, йөрәкләре сикерә. Мин сиңа Уразбәк элегрәк тә сугышка әзерләнергә, башка рулар белән, болгарлар белән берләшергә кирәк дип караган идем. Ул чагында син мине тыңламадың. Гали углан, мин сине тыңлыйм. Мин сиңа буйсынам. Уразбәк, Кыпчаклар, болгарлар. Моннан соң Кыпчаклар белән болгарлар үзара дус тату булырбыз дип, теләсәң инде дошманга каршы бергәләп сугышырбыз дип, ант ичик. Антыбызны Кыпчак йоласы буенча кылыч белән беркетеп куйыйк. Биргән антымны бозсам, менә бу күк керсен, кызыл чыксын. Биргән антымны бозсам, менә бу күк керсен, кызыл чыксын. Инде барыгыз да минем сүзләрне тыңлагыз. Мин Гали углан, илгә килгән яу куркыныч алдында бөтен эшне үз кулыма алам. Сез аксакаллар, син Уразбәк, сез болгар илчеләре каршы түгелме? Түгел. Алайса тыңлагыз. Уразбәк, мине сатып куярга тиешле 1000 кешелек чирүдән тыш, корал тоталган барлык ирләреңне минем карамакка бирәсең. Бирәм, Гали углан, нәрсә кирәк барысын да бирәм. Менә 1000 алтыныңны да бирәм. Җибәрдем. Баш өстебәк. Көч сырап берләшергән дип күрше руларга хәзер үк кешеләр җибәрәсең. Җибәрдем. Баш өстебәк. Кораллы ирләрдән тыш бөтен ру халкына
тірліктуарларын қуалап, киіз үйлерін арбаларға тиеп, тез арада Төньяққа, Бұлғар жағына көшенерге бұйырасың. Бұйырам Қали ұғылан, бұйырдым қарт. Баш үстібәк. Нығытылған шәрлерді, ауыллардалар Бұлғар туғаннар янда сыйын орны табарлар. Яу үтіп кеткенші қашып қалу үшін Бұлғарда ұрманлар, тау ташлар жетерлік. Ярмыш, Юлдашларыңға сен қазір бүләр яғына юлтасың. Сәудегер туғаш та сіздің бірге кетер. Мен ашуынды бұйрықма керекті. Мен сізге сүстеме сақшы күш бермін. Ләмірісі дұрыс болыр, Қали ұғылан. Әмин өзем Уразбак біле бірлікте құл астындағы барлық күшіні бірге тұплап, дұшманның юлына арқылы түшәшәкмін. Әтел бойында бірәр мұңайлы орында ешірініп біз аңа тұзақ құрбыз, әм біз анышында тармар етербіз. Ендірісі шул болар. Ярмыш, ханға, Ақтайға сізні мұнда жіберген башқа кішілерге менің тіләк меріштім. Бұлғар юртының бұл сағаты біне келіп жеткен яуыз дұшманны жеңерге керек деп ойласалар. Миңа бұл ұшқа ең яқшы шерулерін жіберсінлер. Бұл ұшқа ағам Хажибек қаршы келерге мүмкін. Бұл қара күнлерде әлікілеріні ұнытып, мен аңа дуслық, туғанлық құлын сузам. Әгер Хажибек миңа ғаскар беруге қаршы келмесе, мен өзімнен үстін санап, Бұлғар тәхітіне варислықтан баш тарташақмын. Ештейсің сен, Қали. Сен айткәннәрінің барысында түкмей, шәшмей жеткірір біз, Қали ұғылан. Тілегің өтелір, тыныш бұл, Қали ұғылан. Бұлғар сені ташламас, Қали ұғылан. Қали. Қали. Шешегім. Бұлай бұлғашы біздің тойымыз алтайынды, Қали. Шешегім сұлуым. Тойны біз жеңеннен соң ясарбыз. Міне деген етіп ясарбыз. Қазір сиңа бұрлар оның бүтін қатын қызлары, бала шағалары білән Бұлғар яғына кетерге тұры келешек. Жоқ. Жеңуден соң біз сенің білән бүлерде хан урдасының түп қапқасы янда шашымыз. Сен мені шунда күтіп тұрырсың. Жоқ. Мен ол қапқаның қайда екенлігін де білмейм бе. Мен сиңа білген кішілер берірмін, сұлуым. Анута yazғанмын. Міне бұл менің қиссам. Мен аны yazып бітірдім. Сен аны сақла, бик нық сақла. Мен алай-бұлай болып, яуда өліп қалсам. Жоқ, ойыңа да кетірме. Әгер де біз жаңадан күріш алмасақ, бұл китапны атама, Бұлғар ханына тапшыр. Сақлармын, Қали. Көз қарасы кебек сақлармын. Хажибек сарайы, жиһазлы иркен бүлмә. Инҗибикә тәрәзәгә капланып тышкы якны күзәтә. Бер туктаусыз ишем пыша. Күңелемне сагыш кимерә. Бүген тагын мин Галине төштә күрдем. Боек, күңелсез, үзе калыш кайрый. Куркуымнан котым алынды. Нәрсә булыр икән? Я Хода. Тагын бер тәүлектә гаскәре белән Гали хан балыкка бәреп керәчәк. Раббам, атам нинди хәбәрләр алып кайтыр икән? Борчылган, үртелгән кыяфәт белән Хажибек килеп керә. Хаши, Көтмәдеңме? Барыгыз. Баштыбәк. Кайтып та җиткәннәрме, бикә? Кемнәр кайтып җиткән, Хажи? Син соң кемне күзәтәсең, бикә? Урам тулы халык, барысы да олы капка ягына ашыга. Синең дә аларга ярәсең килә ахырсы. Кайчан да килә.
Кайчагында минем дә өстемдәге бай киемнәрне салып ташлап, каралар сыман киндер, тире киемнәренә киенеп, базарда, халык арасында, Ширмешән буйларында йөрисем килә. Теләсәң, син бүген үк, менә хәзер үк китә аласың. Җиңүчеләрне каршыларга. Ник, җиңүчеләрне каршылау миңа тыелганмыни, Хаҗи? Калай дип әйтсәм, телем корысын бикә. Шулай да, синең шулай дип әйтәсең килде, Хаҗи. Юк, минем бары Галине көтәсең Мәнҗибикә дип әйтәсең генә килә. Мин тагын сезне татулаштыгыз дип торам. Без татулаштык. Ләкин татулашу шатлыгыннан минем йокым качты. Җиңү шатлыгыннан минем йөземне кара кайгы басты. Нишләп аны элегрәк әйтмәдең? Тәрәзәдән карамаган булыр идем. Миңа синең атаң карт бүре кирәк. Бу тирәдә күренмәдеме ул? Ул синең сарык тиресе ябынган яшь бүре икәнлегеңне сизенгәндер дә, килмәскә булгандыр. Әйе? Хашибәк, Актай килде, сине сорыйм. Монда кирсен. Баш өстә. Ул әле берни дә сизенмәгән бикә. Ул мине һаман да сарык дип уйлый. Сезнең үзара чәйнәшүегезне карап торсам, эчем поша башлый. Тукта, китмә. Җибәр мине. Сиңа күңелсез булмасын өчен бу юлы без өчәүләп чәйнәшербез. Актай, Рахиле, сәнме киям? Кызым. Бөтен хан балык кырмыска яс күкмеш килеп тора. Барча халык урамда төзәнгәннәр, ясаганнар, капкаларга байраклар илгәннәр, җиңүчеләрне каршыларга, аларны сыйларга, әле анда, әле монда казан асканнар. Олы туй бүген балалар. Мондый туйны мин бер качан да күргәнем юк иде. Әни өчен сезнең булай йөзегез чатак. Исәнме, әти? Исәнме, бабакай? Без әле генә кызың белән сугыштык. Яңакка шундый итеп кундырды, күземнән утлар күренде. Күзем дә берне тондырмакчы булган идем дә, син килеп кирдең. Синең кияү җиңәсе көннәре алда икән әле. Минем җиңелгәнем дә юк, бабакай. Синең кияү, миндә йомышың бар ахыры. Йомышым түгел, сиңа сүзем бар, бабакай. Син алай булгач, әйдәгез бергәләп утырып дога кылып алыйк. Зур сөйләшү алдыннан китап дога кылырга кушкан. Доганы зур сөйләшүдән соң кылу тагында яхшырак була торган иде, бабакай. Мин синең белән кайчышлы уйнамаячакмын. Мин бүген сиңа турысын ярып салачакмын, бабакай. Мин сине кыек ярасың дип уйламыйм да, кияү. Мин зур эшләр кырмакчы булам, бабакай. Эш кыра башлаганчы шулай да синең белән киңәшмәкче булдым. Билгеле, мин сездән башка да кыра алган булар идем. Ни өчен дигәндә, казначы Сайфетдиннең угылы Шәмсетдин хәзер минем кулда. Сезнең Галине эзләп табып, аңа илчеләр җибәрүгез һәм аны тәхеткә утыртырга теләүгез дә миңа мәгълүм. Тик шунысын онытмагыз, кадерле бабакай һәм сәвекле хатыны Мәнҗибикә. Хамбалыктагы ширу минем яклы. Ташкирмәндә, Тубылгы тауда, Суарда, Иске Булгарда, якын тирәдәге барлык шәһәрләрдәге кораллы көчләр шулай ук минем яклы. Болгар аксиякләрнең күбесе мине яклый. Тик шулай да, бабакай, синең белән киңәшмичәлегә мин кыл да кыймылдата алмыйм. Теләсәк тә, теләмәсәк тә, безнең кендекләр бергә береккән. Син кияү, миңа бәйләнгән кендегеңне тартып алмакчы буласың ахыры. Авыртыр дип куркып, миннән киңәш сорамакчысың. Синеке авырткач, минеке авыртмас микәнни? Син, бабакай, минем сүзләремне ялгыш аңладың. Бүгенгесе көндә мин кендектән бигрәк баш турында кайгыртам. Бер казанга 2 тәкә башы сыймаганын беләсездер. Ә без 3 тәкә башы. Тәкә башы кияү бер генә. Ул да булса син. Син, бабакай, карт бүре һаман тишле күренәсең. Тик шулай да юкка хәйләләп маташасың. Бүген булмаса иртәгә үләргә торган атам карт тәкә башын санга тыкмаганда 2 баш кала. 2 баш. Я ул, я мин. Ни сөйлисең, Хаҗи? Гали, синең өлешеңә керергә уйламый да. Анысы дөрес.
Галинең уйларын сез миннән яхшырак беләсез. Юк, Хаҗибәк. Аның уйларын син дә бик яхшы беләсең. Ул безгә апачык итеп белдерде. Мин агамны үземнән өстен саныйм, тәхеттән баш тартам диде. Галинең сүзләренә ышанганга күрә дә, син бер нинди каршылыксыз аңа 30 меңлек ширу бирдең. Әллә шулай түгел димәкче буласыңмы? Шулай бикә. Барысы да шулай. Алай гына да түгел, әнә ул Гали углан мин җибәргән 30 мең булгар, 5-6 мең кыпчак белән магулларны җиңеп Хамбалыкка кайтып килә. Барлык халык олы капкага Галине каршыларга ашыга. Гали үзе Хамбалыкка кайткач, шәп итеп туй ясамакчы ди. Уразбәкнең кызы Шәшәккә өйләнмәкче ди. Нинди Уразбәк ул тагын? Нинди Шәшәк ул тагын дигән. Син бүген кирягың белән торгансың, Хаҗибәк. Минем уңай ягым белән торганым да юк бит. Миннән башка гына талашыгыз. Ашыкма, кызым. Бүген монда Болгар язмышы гына түгел, безнең язмышта хәл ителә. Син кияү, теге турыдан яратырган сүзеңне әйтеп бетермәдең. Мин аның бер өлешен әйттем инде, бабакай. Гали сен чакта миңа бу дөньяда тыңгылык булмаячак. Мин кем генә булсам да, ханманда варисме, кайдадыр якында гына Гали барлыгын белә торып, күңел тынычлыгы тапмаячакмын. Мин сездән бер нәрсә дә яшермим. Мин аннан көнләшәм, мин аннан куркам, мин аның батырлыгыннан, бийеклегеннән куркам, акылыннан куркам. Бер туктаусыз минем кагынымны агулай, күңелемне ярсыта. Һаман шулай газапланып яшәргәме? Газапланып яшәвеңә Галидән бигрәк син үзең гаепле түгелме, кияү? Юк, бар сүзләреңне калдырып тор, бабакай. Мин Галине юк итәргә тиешмен. Менә шул минем туры сүзем. Миннән ни сорала? Киңәш? Минем киңәшнең сиңа кирәге калмаган инде. Шулай да мин сиңа үз фикеремне әйтеп карыйм, кияү. Хош. Бу куркыныч хәтәр көннәрдә күңел борчуларыңны бер читкә куеп, ил турында кайгырту яхшырак булмас микән ни? Бер җиңелү белән генә магулларны кире чигенерләр дип уйлап булмый. Яу куркынычы бетмәгән. Мондый чакта Галине юк итү бик зур акылсызлык булыр. Галидән файдалана белергә кирәк. Аның кебек булдыклы, нык куллы ирләр аз калды хәзер бу дөньяда. Сиңа кияү, ничек тә тәхетне, Булгарны саклау турында уйларга кирәк. Тәхетне яулап алуы җиңел булыр, ә менә саклап калалырсыңмы? Анысын бер Ходай үзе генә белә. Анысын мин дә беләм, бабакай. Соң шулай булгач, мин синнән барып бер генә нәрсә сорамакчымын. Галине ничек юк итәргә? Хаҗи, син чынлап тамы? Чынлап та бикә. Юригрә сөйләнәдер ул дип ялгыша күрмәгез. Мин инде кайбер нәрсәләрне эшләдем дә. Магулларга каршы көрәштә ярдәм сорап, урысларга илче җибәрдем. Урысның теле башка, дине башка, үз хәле үзенә җиткән, ул сиңа көч бирмәячәк. Аннары мин җиңүчеләргә шәһәр капкаларын ачмаска бирдем. Шулай юкмыни? Шулай юк, бабакай. Мин Гали яклы кыпчакларның Хамбалыкка кирип тулуларын теләмим. Менә монысы хата. Кыпчак синең кан кардәшең. Аннары мин, бабакай, атам хан урдасын камап алырга бирдем. Инде камап та алганнардыр. Әти, бу нәрсә инде бу? Борчылма, кызым. Ул әле үзенең сарайын камап алырга өлгермәгән. Шулайрак, бабакай. Син уйлаганча булдыклы, нык куллы ирләр Булгарда бөтенләй үк бетеп җитмәгәннәр әле. Бу кадәр үк булдыклы булырсың дип уйламаган идем мин сине, кияү. Үзең шундый булдыклы булгач, мин нигә кирәк инде хәзер сиңа? Тәхеткә утыргач, миңа синең акылың, осталыгың, хәйләкәрлегең кирәк булачак.
Барысы да ачыкланды дисәм, бер нәрсә калган икән бит. Ә менә шунысын әйтәле кияү. Болгар тәхтенә менеп утырганнан соң, гүзәл Көнсылу белән Тәүгилде Тарханны кая куярсың? Тәхет тирәсендә аларга урын булмаячак. Ханга каршы бару. Мин кияү синең атаң белән 30 елга якын бер табактан ашадым. Шул вакыт içендә мин аның бер генә теләгенә дә каршы килмәдем. Бер генә тапкырда мин аңа ялгыш киңәш бирмәдем. Бер генә тапкырда хыянат итмәдем. Минем булдыклылыгым аркасында изге Болгар илендә һәр вакыт иминлек, тынычлык булды. Эшне белеп йөртүем аркасында Болгарның көче артты, җире суы киңәйде. Дөрес, соңгы елларда хан картайды, акылы да зәгыйфләнде. Бабакай, сузма. Кияү, Хаҗибәк, мин синең яклы. Әтиш, тор. Шаулама, кызым, үз киявем, кай җирен үпсәм дә үпкәләмәс. Аяк астына егылып ятсам да миңа гынах булмас. Тик табаны астымда гына ятмаска. Иске Болгардан, Ташкирмәннән, Суардан, ширу башлыклары сине көтәләр, Хаҗибәк. Кызым бар. Әнҗәрикә. Әтиш. Бар. Кемнең табаны астында ятыр бит? Анысын күрербез әле. Кирмән, ягъни хәрби лагер. Уразбәк яраланган. Янында Гали һәм сакчылар. Али. Ау. Әйе. Алла җиңүне күрдем. Алла тойны күрә алмадым. Инде күрмәм дә. Өметем киселде. Хәлем бетә. Күзләрем караңгылана. Имши чакыртыйммы? Мине инде имши генә терелт алмас. Озакламый мен Тәңре катына китәм. Сизеп ятам. Күп калмады. Үзе өчен борчыла икән бу дип уйлый күрмә. Шәшәк турында да борчылма. Мин аны ташламам, кыерсытмам. Мин исән чакта аңа бер нинди кыенлык килмәс. Мин сиңа ышанам, Гали. Ләкин синең үз хәлең яман. Менә нәрсә турында борчылам мин. Алай ук яман түгел. Безнең хәл озакламый ачыкланырга тиеш. Болгарда бер Хаҗибәк кенә түгел бит. Анда хан бар, ханага Сактай бар, гаскәр бар, халык бар. Мин атама ханага Сактайга яшерен кешеләр җибәрдем. Алар тиздән кайтып җитәрләр дип уйлыйм. Кем кертми безне хан балыкка? Хаҗибәк кенәме? Әллә атам дамы? Безгә менә шуны белергә кирәк. Беләсе юк, Гали. Барысы да беленде. Хаҗибәк тәкш. Ул сине хан балыкка якынлаш җибәрмәячәк. Кидәргә кирәк моннан исән чакта, Гали. Китик далага. Магул качты. Дала үзебезгә калды. Алып кайт син мине үз далама. Мин шундый аякка басармын. Гали, тыңла сүземне. Кайтик далага, кайтик. Сине дала тарта. Ә мине хан балык тарта. Гали. Әйе. Минем бер сүзем бар, тыңла. Бәк, бабам, син яралы, сиңа борчылырга ярамый. Син шулай да тыңла. Аннар уйлап кара. Ярар, уйлап карармын. Мин үлгәч, бабам. Юк. Далага кайту белән үк син минем урынга калырсың. Бәк булып, ру башы булып. Күз алдыңа китер Кыпчак даласы, иксез, шиксез. Анда 30-40 ру, аймак. Берләштер шуларны. Бер йодрыкка тупла, Кыпчак йорт яса.
сен бұлдырырсың аны Қали. Мен сеңа ышанам. Ол шағында Хажибек те, Шыңғыс хан да, ол шағында. Ояң изге Уразбек шулай да біраз күтейгенде, күтейік. Қыпшақ даласына кету бір қашанда соң түгел, күтейік бабам. Ашықлансын, барысында тыныш жол білән хал етейік. Біз әлі кірербіз хан балыққа, ясарбыз ұлы туйны. Міне сынайынды, ұшанмайым Қали. Шәшәкні тауып кетірге деген кішілеріңді қайтып жетмеді. Оларны да күтейік. Шәшәк әлі біздің нендей күлкі халге таруымызны білмейдір. Күлкі хал дейсің ме? Аяныш хал, қысқаныш хал Қали. Мұнда өзеліңе қайтқан сеңа әлі нәрсе болды. Балалар кімік жібіп түштің деп әйтім ме? Уяулығың жоғалттың ма? Дұрыс. Миңа шынлап та әлі нәрсе болды. Көңілімде мұшарды. Бір ненде усаллық турында ойлайсым келмей. Мен хатты Хажибекнің мәкіріне де шанмайм. Бұлардың барсы да кімніңдір ялғышыдыр кібіккіні. Алар біздің мәшілай тез әйленіп қайтуымызны абайламай қалғаннардыр да. Қапқаларына шарға бұйырық болмағандықтан бізді тұтқарларға мәжбүрлердір сыман. Қайғырма бабам. Тезден міне қайрылып қапқалар ашылыр. Байрақлар көтерілер. Бүтін хан балық шауғыр келіп, бізді қаршыларға шығар. Ай, башым. Қали, қайтек далаға. Тыңла сөзімні Қали. Қайтек далаға. Қали. Хан балықтан илшілер келділер. Илшілер? Иштесің бі бабам? Яшибіз бабам! Яшибіз Уразбек! Шул ук лагер. Түн. Қали ялғыз. Қыпшақ даласында да міне шундай ук түн иді. Көкте міне шундай ук йылдызлар янайды. Мұнда да шундай ук түн, шундай ук йылдызлар яна. Yok, мұнда йылдызлар яқтырақ яна. Мұнда йылдызлар яқынырақ. Ярым қараңғыдан Үнжібике көріне. Үстінде ұзын киім, башында бір кәншік. Нектір қалтыранам. Көңілім шумлана. Мен от білән су арасында. Өзім қорқам. Аяқларым аман мұнда тарта. Е, Тәңірім Аллам, изгі юлдашым бұл. Нәрсе күтесің мені? Ұшмақ ма? Әлі тамуқ ма? Әнже сен ме? Қали. Әнже. Қали бәғірім. Яғыдан сен исән. Я Тәңірім. Енді қуаныш біз тағын бірге. Сен бірде өзгермегенсің, Қали. Сен де дауышыңда шулу, күзлерің, шешлерің. Жоқ, сен біраз ғана өзгергенсің. Ілеккіден біраз ғана қырысырақ, усалырақ, шиберрек. Үнжібике, Хажибек қатыны. Жоқ, әйтмәні. Исімінде тілге аласы болма. Кешер менің дарың исімін тілге аласым келмей, ләкин бет ұнытып та болмай. Ұнытық біз әні, Қали. Ұнытық. Ұнытық бесіңе алабыға шінелі сенің Үнжібике болуыңны да ұнытырға ма? Ол әйтмә, Қали. Яуш ұнытық, ләкин өзі кім деп әйтірмін соң? Кім деп үндашырға? Үнжі. Тіліңді шиттәйін ауыр. Ең қиын шақларымда мен сені ойлап юандым.
Йөрәк сумны басар өчен озын төннәремне мин кыйса язып уздырдым. Шунда мин сине тиңсез Зөләйха итеп сурәтләдем. Бәгърем, бөтен Болгарда син иң атаклы шагыйрь. Әлегәчә мин сине шул гүзәл Зөләйха итеп күз алдыма китердем. Минем өчен Зөләйхадан җидә бер кеше булып тоелды. Гали, син әллә ничек аңлаешсыз итеп сөйли башладың? Юк инде, аңлашылды кебек. Кинәт күз алларым яктырып китте. Әйе, барысы да аңлашылды миңа хәзер. Кирәкми, алай сөйләнмә. Зөләйханың җебелән бутап мин бик каты ялгышканмын. Зөләйха башка. Зөләйха саф, турылыклы. Зөләйха? Минем ниндидер Зөләйха буласым да килми. Минем фақат инҗе генә буласым килә. Син инде инҗе генә була алмыйсың. Син бикә, ишетәсеңме, инҗе бикә. Гали бәгърем. Ник килдең монда? Синең янга мин илче булып килдем. Сөйләп кара. Ник кертмиләр безне ханбалыкка? Аган кертмей. Кыпчаклардан курка. Кирсәләр таларга, көчләргә тотынырлар ди. Кыпчаклар миңа буйсына, мин бер нинди талауга, көчләүгә юл куймаячакмын, беләме шуны, Хаҗибәк? Гали бәгърем. Шулай ук син мине аз гына булса да яратмыйсыңмыни? Син илче. Сүзеңне сөйләп бетер. Мин сине коткарырга килдем. Кемнән? Үлемнән. Үлемнән? Агаң Хаҗибәк сине юк итмәкче була. Ул мине бер тапкыр юк итмәкче булды инде. Ул чагында минем не бары 14 кешем бар иде. Хәзер минем 40 меңгә якын ширүем бар, юк итеп карасын ул мине. Сиңа хәзер үк нәрсәдә булса эшләргә кирәк. Әйтеп кара, нишләргә? Агаң Хаҗибәк өлгергәнче аның үзен юк итәргә кирәк. Теләсәң хәзер үк таң атканчы ук ханбалыкка бәреп кирә аласың. Мин капка каравылын сатып алдым, алар минем яклы. Кара аны. Тәхеткә юл ачык. Йоклап кала күрмә. Димәк, син миңа тәхет ачкычын алып килдең. Мин мәңгегә синең белән, Гали. Мин ханның, Болгарның җир суын, иминлеген саклап илбасарларга каршы яу чаптым. Мин ханның, Болгарның җир суын арттыру өчен чит халыклар белән сугыштым. Ләкин мин бер кайчанда болгарларга каршы алып бармадым. Агамның, атамның, меңләгән болгар туганнарымның канлы бәйтләре аша мин тәхеткә утырсам, исән калганнар, мин үтерткән болгарларның ата-аналары, туганнары, бөтен ил халкы миңа нинди күз белән карар? Намус, виждан дигәндә син һәр вакытта да талымшан булдың. Хәзер сайланып торыр шак түгел. Я син, я ул. Миңа тәхеткә син кирәк. Син, Гали. Канга буялачак тәхеттән мин баш тартам. Инҗе бикә. Син чынлап та миннән, Инҗедән баш тартасыңмыни? Мин бары Зөләйхадан гына. Инҗибикә итәк астыннан хәнҗәрен чыгарып, сизмәстән Галигә кадый. Инҗедә тәхеттә Агаң Хаҗибәккә булыр. Хуш, шагыйрь. Хыянат! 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 Кем кычкырды? Нәрсә булды? Йөгереп сакчылар керә. Гали янына. Галине үтергәннәр. Инҗибикә юкка чыга. Тотыгыз! Тот! Монда теге бер кашыклы хатын гына булды. Кирәкми! Гали! Соң, тимәгез аңа соң. Чәчәк кыйсам.
Әкрендәп таң ата бара. Анда-санда янгын утлары күренә. Бу ялдан соңгы кара күмергә әйләнгән Бүләр каласы. Җимерелгән йортлар, манаралар. Еракта күккә ашкан кара төтен. Анда һаман нидер яна. Агач, таш иемнәр арасыннан Шәмсетдин килеп чыга. Ярым ялангач, чәчләре тусаган. Җимерелде, җиңелде, ишелде Болгар. Әтте, яна, төрли, кия. Беттеме башыгыз? Дөмөкте Болгар, дөмөкте Ханбалык. Ханнар, Актайлар, Җебикәләр барысы да дөмөкте. Тәңрегә тиңизге Шыңгыз ханның кулы монда да килеп җитте. Амин исән. Баш. Исән Шәмсетдин баш, исән. Чәчәкне күреп ала. Чәчәкнең йөзендә шиксез кайгы. Култык астыннан нидер төреп тоткан. Үлекләр арасыннан кемнедер эзли. Кем ул? Кем ул монда йөри? Кем ул? Кимдә? Кит. Син тере кеше түгелмесең? Мин тере кеше түгел. Юк, син түгел. Мин түгел. Син кем? Сиңа кем кирәк, Күрәсең ич, бер тол хатын. Хатын? Мин ир түгел. Мин Шәмсетдин, мин Галим. Кулыңда нәрсә ул? Итмәкме бир әле? Бу китап. Китап. Уткаяк. Шиплеккә ташла, китап бетте. Булар бетте, дөмөкте. Уткаяк. Син Галим, укый беләсеңме? Ирәт мине укырга. Мин укый белмим. Бар, кит моннан йөрмә. Бар, кит. Бишара җир кырты, тирес кырты. Курыкма, миңа синең ишәтре мәетләр кирәкми. Миңа батыр үлеләр кирәк. Батыр үлеләр кирәк. Туктале, бу минем башмысың? Юк. Әллә кем башы бу? Юк. Сез мине куып тота алмассыз. Мин хәзер качарга өйрәнгән инде. Юк, куып тота алмассыз. Качарга өйрәнгән. Шәмсетдин китә. Чәчәк төргәкне актарып, китапны ала. Бөек кыйса, мәңгелек истәлек. Мин саклармын, Гали, синең китабыңны. Мин укырмын. Мин ирәнермен, Кол Гали, синең Йосыф атлы батыр ир белән Зөләйха атлы гүзәл кыз турындагы тиңсез җыруыңны. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында прозаик һәм драматург Нурихан Фаттахның Кол Гали исемле трагедиясе буенча эшләнгән спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Марсель Сәлимҗанов, режиссер ярдәмчесе Шакир Харисов, композитор Ринат Еники. Рольләрне башкардылар: Гали Болгар шагыйре, Ринат Таҗетдин; Уразбәк, Кыпчакларның бурлы руы башлыгы, Һидаят
Солтанов. Шәшәк Уразбәкнең кызы Дания Нурлы. Инҗебикә Гөлсем Исангулова. Хаҗибәк Галинең агасы Рауил Шәрәфи. Актай Габдулла Шамуков. Шәмсетдин Наил Дунай. Инәлкам Бурлы руында дин йыла башлыгы Бари Әшрәпов. Ярмаш Болгар илчесе Шамил Бариев. Тукаш сәүдәгәр Әнвәр Гобәйдуллин. Күргәш Хаҗибәкнең өй агасы Сәлим Мифтах. Бикә Уразбәкнең хатыны Рауза Әхмәрова. Беренче качак Дусил Касыймов. Икенче качак Габделфәрт Шәрәфи. Чапкын Роберт Әбелмәмбәтов. Спектакль магнитофон тасмасына 1970 еллар башында язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.